Театр микрофон алдында дигән циклдан әдәби-драматик тапшыруыбызны башлыйбыз. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, без бүген сезгә Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының драматург Гафур Каюмов пьесасы буенча куелган «Мирас» спектаклен тыңларга тәкъдим итәбез. Әсәрне сәхнәгә куючы режиссер Прозат Исәнбәт. Рольләрне башкаралар: Хаким, Әсәр Шакир, Гөлсем, аның хатыны Нәҗибә Ихсани, Рәшидә, Хакимның беренче хатыныннан килгән улы кызы, врач, Фирдәүс Әхтәмова, Валера, Рәшидәнең ире, автомеханик, Ирек Бахман, Сәкинә, Хакимның элекке хатыныннан икенче кызы, депутат, Рушания Юкачева, Хафиз, Сәкинәнең ире, милиция лейтенанты Ринат Таҗетдин, Нугман, Хакимның элекке хатыныннан беренче малай, кооператор, Наил Дунай, Гайша, аның хатыны Зөлфирә Зарипова, Ирек, беренче хатыннан төпчек малай, төрмәдән кайткан егет, Фердинанд Хафиз, Шәшкә, төпчек кызлары Мәрьям Юсуф. Спектакль магнитофон тасмасына 1994 елда язып алынган. Бай җиһазландырылган өй. Бүлмәдәге җиһазлар, көзгеләр, картиналар җиназа вакытындагыча сөлге тастымаллар белән каплап куелган. Уртада өстәл. Гөлсем өстәл белән кухня арасында ыгы-зыгы килә. Шаба жаным шыға язды. Аяр, вакытында кайтып җиттең әле. Ничек булдымы? Халисә апада да, Шакир абыйларда да, тёт Марусяда да булмады. Тёт Маруся бер танышыннан табып бирде. Уф, боже мой, үләм дип торам. Un шишә алдыңмы? Ты что, мам? Кышка 4-не таптык. Un еще. Кому мы теперь нужны? Ярый, булган иш әле. Соң кем уйлаган аны? Серафим Халисәсе аракысыз ничек үткәрәсең дип коткы салгач аптырап калган идем. Ярый, булды, димәк булды. Так. 3 шешәсен кухняга яшер, берсен үз бүлмәңдә тот. Аңладыңмы? Зачем? Сиңа әйттеләр бит инде. Аңлатам. Безнең татар гадәте буенча мәрхүмне искә алганда эчмиләр. Хәзер дә эчмиләрме? Хәзер дә ярамый. А что такое мәрхүм? Мәрхүм. Ничек дип әйтим микән инде мин сиңа? Үлгән кеше, покойник. Менә әтиңсле. Понятно. Шуңа күрә туганнарың җыелгач, Үзең ишергә ярамый дидең? Соң өстәлгә куярга ярамый. Кызым, син нәрсә инде? Син бит минем бердән берем. Иң акыллы кызым. Минем иң ышанычлы булышчым. Соң безнең үзелеп яраткан каберле әтиебезне искә алганда, соң миңа синнән башка кем булышсын соң инде? Аннан соң сиңа бит иң модный костюмнар кирәк. Минем бердән бер кызым шәп киенгән булырга тиеш. Шулай бит? Мин былай да матур. Иң модный киемнәрне син миңа былай да алачаксың. Әгәр дә алмассаң... Ярый, кызым. Булды. Бар да әйбәт кенә. Без теләгәнчә барса, бөтенесе дә булыр. Аңладыңмы? Без түгел, син теләгәнчә, мамуля. Ой, кызым, бигрәкләр дә акыллы инде син, кызым. Кызым.
кызым. О, комплимент. Давай, мактаймам. Неге алай дейсең инде, кызым? Что-то бик куя китте әле бу кызым да кызым. Ладно, все. Что от меня требуется, мамуля? Юк кына әйбер инде ул, кызым. Менә абыйларың, апаларың, җизнәләрең килгәч, алар кухняга я булмаса синең бүлмәгә кергән арада соң аз гына салып бирерсең. Да. Ярар, эшләрмен. Ну, үзем дә бераз кабам. Все? Кызым, анысын үзең беләсеңдер инде. Син бит минем хәзер зур кызым. Аннан соң беләсеңме? Менә бу әтиең калдырган васият. Ну, Ул аны барлык балаларның кулы булганда гына дөрес дип язып калдырган. ну, Төшендеңме? ярар, боргалама, турысын әйт. Соң, кызым, аракы белән генә йомшартып булмаса, соң кул куймасалар дин, соң җизнәләрең үзең беләсең инде кире бит инде алар. Ничек дип әйтим микән инде? Ну җизнәләреңне азмас, иркәләп, сыйпаштырып алсаң да була. Да, әни. Что-то син мине бик нык ярата башладың әле. Мин сине гел яратам, кызым. Көлмә. Көлмә. Булай эшләвемдә сине кайгыртканга, сине яратканга. Мин бит синең киләчәгең турында уйлыйм, кызым. Аннан соң бит әле мин дә бик үк карт хатынга охшамаган, шулаймы? Да уж, женщина экстра-класс. Менә мәрхүм әтиңне генә әйтәм. Бигрәкләр дә кызганам. Нишләп кенә ташлап китте икән ул без мискеннәрне? Ладно, не терпёшь замуж, уж пишутся без мягкого знака. Ни дидең? Аңламадым. Юк, шундый правила бар рус телендә. Минем урысчам шамалы шул. Урысча дигәннән әни, отчизнаның татарчасы ничек була? Ничек? Трамвайда кайтканда ике абзый шулай сөйләшеп бардылар. Отчизнаның татарчасы ничек була икән дип. Интересно, как мам? Башка төрмәле юк белән. Мин каян белим аны? Шулай да бик кызык. Татарча ничек була икән ул? Ярый, мин урнаштыра торам. Все будет окей. Мин бит дура түгел. Бар, кызым. Бар. Кара әле син аны. Нәрсә сөйли бит, Ярый. Бусы белән эш җайланды кебек, ярый. Ай, Ходаем, гөнаһларымнан үзең ярлыка инде. Ай, Аллам, килеп тә җиттеләр бугай. Мин әзердә түгел. Хәзер тиз генә бу васият белән конвертны тартмага салып куйым. Кайгылы музыканы җибәрим. Ой, Ирек, син икәнсең. Мин апаларың дип торам. Син икәнсең. Во-первых, барбар китмим. Ой, баш чатный. Во-вторых, әти хөрмәте. В-третьих, баш авырта.
Саумы, улым, ашуланма, қойғыдан, борчылулардан баш қатқан, кем ойлаған бит шулай булыр деген. Янар сенден кай, баш чатны бит. Сен нәрсе инде ирек, шундый күнне. Анан соң қоям келіп менде ішерге болсын дейінді. Сен нәрсе? Яйнден кай, мескінге сабыршмайынды. Сен бар екенін білем бетіңді. Сені. Ярай, сенен құтылып болмас. Барана кухняға, шешкеден sıra. Қарана, артығын тығынма. Ты что, мама, щучки и все. Чашка! Гинара мында. Опа. Оф, Аллам. Өз балаңнан шулай құттың үшіп. Оның үшін ұялып яшайынды. Алма кебек бала болып үскен иде бите. Қарай, ирек деймен. Тоқтайынды өзім, ирек, тоқта өзім. Сіз нәрсе. Гөлсем кухняға кіріп кеткәч, тышқы ишектән мыштым гына Нұғман кірә. Кулында пакет. Як-ягына қарана, эзләнә. Аннан хатыны Гайша килеп керә. Кая булар? Сәлам бирер кеше юк. Токтале. Монда нәрсә тыктылар икән? Hay! Нәрсә аптарына санда карап мәче кебек? Нәрсә акырасың? Базарга чыктыңмы әллә? Sevim şul jüler gazetini. İzlenəsin. Tünne bile yıklaganda kisek kapşap kıtımdan alasın. Kopşangan kokarap retin bulsaydı içmasam. Ya. Uzunma. Минем кебек май içinde издереп яшәтә торган мужик булса, күпләр түшәмгә сикерер иде. Anısı var indi. Ay canıy. Alay may içindegine yaşap köngül tınışlansın idal bulmuş ol. Ay kıstalı bule yazdım. Eneyinin bedrefi uzurnunda miken. Hey, şamalabanda. Bu gövden bilen bedrefini çimirip düşürə күрмә. Yaxşı, tırışarman. Нұғман стенка тартмаларын ашқанда Гөлсем килеп керә. Нұғманның ақтарын он қарап тора. Қоясың, bu халық ике. Нишлисең, Нұғман? Нәрсә? Нишлисең дим? Ни бит, соң инде... Ни, теге... Безнең шеф, стенка кирәк дигән иде. Ни, бу бара бит әни, я? Ярыйсы. Соң башта исәннәшик диммесең. Ни хәлләрең бар, улым? Yani, bu iş bile de baş katkan indi, яңа iş bit. İlik aytmışlı, kooperasiya küsüleri bit biz hazır. Okey. Ay, улым. Okey. İşte sonra yalıyım bağırım. Hadi. Yılam okey. Okey. Мында керек булса дип алмалар, лимоннар алган идем. Менә бер тояк булса да сирвилат. Рәхмәт, улым. Борчыласың калмаган. Бәйрәм түгелиш. Атагыз мәрхүмнең. Яйда кай. Хәзер елап бер нишләп булмый. Нишлисең инде? Яраракай, үлгән артынан үлеп булмый. Үзеңне генә битерәс.
yakin. Ay, eni, soğumeni. Şaulamayın da. Göresin iş. Geçireni. Ne işlesin indi? Dünya şulay baradır. Uzun taza sağmasın. Allah'a şükür kelin. Dik mine soңғы vaqt qına yürek biraz sıqırap tura. Uzun bitirme. Yılab bir nideşlep bulmay. Da. Ne işlesin bit? Uzun da titrep kaldım. Yazmıştan uzmuş yoktur indi ol hani. Hani? Ayda, sen biraz yatıp dur. Mında biz o'zimiz qararmiz ankay. Ay yani, sen var, yol iti ol. Biz bunda o'zimiz. Menim Nugman ungan ol. İde de yol tittirip istelezirlep ata. Da. Istel degenden ellen işovlarga yaramaz. Ey, şul tatar diye kişini yönlep is kalıp da bulmay. Eyde bagırım ikinci bulmaga. Elle meneyken bizden başka bir kimde yok indi ne? Var. İrek şeşke yanında kuhnyada. Ul kalamısın soğuş çıkmara. Oğlum, kelin ey bir mazar kirek bulsa şeşkeden ıstırağız. Yaxşı. Tek borçulmağın ankay. Var ey bagırım, var yol iti var. Da. Karale. Elle bularının birer rötleri var indi men aytem. Eni bir kişik üsülende. Sen aşerge yaramay. Kirekmegenini lağırday başlaysan. Toğuş bulsaydı, matsa köregi. Мыскылама. Мишар хотли болырга керек әле. Татарин со знаком качества деп нече тапкыр айтты? Шол знаком качества болған үшін мені атланып изесің мені, матса көрегі. Издірме? Кит, түш үстен. Түш дейм, түш дейм үстен, қара үстіңнен түш. Издірме дейм бітмесің а. Издірме түшіп қара сенде өуін үстіңнен түш дейм жібәр. Түшіріп өзің мін алмағаш, ятасың енді аста мұшнап, яланып. Ay, bir aç көзі келіп та жетті. Бар әлі, ат ішікме. Қаралі, міне нәрсе. Балай тіләлсә нәрсе қышқырып отырасы болсаң, құры қалашақпыз. Соқыр тиінде ләкмейешек. Ярар, ул kadar ахмак мишар дегеште дәшмәм. Ну, егер де бізді қыса башласалар. Сен нәрсе енді. Yani все, бітті. Май каптам. Ғайша ақса қадырын білмей. Шпан айрық түгіл ішмей. Kazan tirataları. Kütüğünüz bilen gine yürüysüz he. Рәшидә, Валера, Сәкинә, Хафиз керәләр. Валераның кулында авыр гына төргәк. Рәшидә дә кул сумкасы асқан. Сәкинәнең күкрәгендә депутат билгесе. Хафиз милиция лейтенанты формасыннан. Ассаламу алейкум, как говорится, маленько салам. Привет. Бик җәелмә. Бүген нинди көн икәнен беләсең. Все, понял. Саумы Гайша. Гөлсем апа кая? Ғайша өзің көргенше айғыр көк таза. Да. Әни тіге бөлмәді. Хәлі нашарланы бірақ тұра. Не булды? Башта әни дип әйтергә үрәнегез. Берәр нәрсә кирәк булса гына килеп җитәсез шусыз. Хал белергә калса без. İsenmisiz, sağmısız? Әнинең хәле ничек? Яңа совет власты исәнләшә дә белә. Әни дип тә әйтә белә. Һәм бер ни дә соранмый, шулаймы? Шулай. Әнигә ни булды? Совет власты булсаң кирип кара. Ник совет властына бер ни дә кирәкмәсен. Ничек итеп ул шул кадәр аппаратны, ягъни мәсәлән менә мине асрасын? Анысы дөрес инде. Синең кебек әзмәүрдә ирне асрауы авырдыр. Минем кулда булсаң, малны жәлләмәс идем дә бит. Бурының гына ни тора. Эшләп аша. Айша, жетті билә, сөйләштік бит.
Минем мужик жикирене башлады. Каягына катып кытылыйм. Курыкма. Бирми карасыннар. Бүтін кызгын ұяларын туздырырмын. Милиция біле советтен курыккан заманнар өткен инде. Әне, аракы кибеті янында тәртіп сакласындар. Шулай ма? Хафизкия. Айша, Дим. Ты вообще кому угодно приставай, но Рашиду, жену мою, оставь в покое. Думаешь, она умолчит, а ты все себе загребешь? Как бы не так. Здесь еще я есть, богатырская наша сила, как говорится. Гошикан Цуска! Ладно, все. Байжапа, у тебя часто, что ли, заскоки-то бывают? Во, точно. Неште? Ну, вақыты жетті мәлләді юым. Точно. Ман кәтәрі нәрсе сөйлей деп тұрам. Да. Әдепсіз. Да. Анаңнан да yok, атаңнан да yok. Өзің не орыс, не татар түгіл. Да. Сен әти белән әнигә кагылма, ярыймы? Нығма, ну тый хатыныңны, урыны түгел, вақытты да түгел инде, хыйқалдап. Ярар, инде өретмәсәгіз дә білем. Барығыз да көзегізні алартып келгенсіз. Үтәлі көрем бит мен сізні. Қарағыз ана. Мишер, этсіңні түшер. Айша, бәгірім, өзіңше айтып айтам, ну, пожалуйста. Ой, бәгір кесегім. Нинди cümleler bile bit ol. Yok kağına sesi agarmagan. Bitti. Moy kaptım. Ha koyasın bular. Малай, ай. Нәрсе, сен бүгін ішлемейсің міне? Ай, түнгіден, малай. Нәрсе, әлі бірер іш бар еді ме? Yok, былай ғана. Мен аттыгені праваны ішлеп аттарға айдым етінде. Бұш етмәм? Ярый. Сөйләшербез әлі. Байысыз, ә? Машинасын алдың мәлі? Yok пока. Біздің біләсің, біздің кооперативта машина yok. А базарда қайбатырақ. Мына шол әни булышса енді. Әни булышса? Ақылың алтын екен, әй. Білмейм, малай бар кішеге булышып біте алыр ма екен ол? Вообще булышса? А почему нет? Вот я же помогаю. Всегда помогал. А сейчас вот на ихнюю Волгу карбюратор принес. Нәрсе ол? Ну, батя 3 года назад говорил, что машина не тянет. Вот сменит. Тоқта, әті бітәлі яңағына двигателін алыштырған еді. А я-то откуда знал? А қойғырма. Жигулиге араса меңа берсің. Чего? Фигу тебе, понял? Теще отдам, теще. Жигули аласың мұны сен? Соңғы марканы мақтамайлар. А мен ансыналарға жеммейм да. Біздің егетлер рәтін біле. Әр бірсінде дерлік машина. Да, малай, да, сенің тұрмыш күйленген. 3 бөлмелі кооператив. 3-гізге машина. Шикарный дача. Жоқ шул, барсы да күйленмеген. Айтам бит. Ана шул әни азырақ булышса, хотя бы яртысын. Әміне бізнің, ай, хатынға айтып қораған едім. Да шабашқа кетейім деп. Қорықты бет бүтіннәй, қорқып түшті. Қазірінна бүтіннәй депутат болып кетті. Ана шул енді малай, әне не дейер? Чо. Nasıl? Yülersin. Nasıl? Şabaşkı bilen bayım bulama. Spekülasya. Farsovşiklar için en kolay vakit geldi. Sen üretersin yok. Өзің милиция şeysin білесіңдер. Bütün dünyasında defitsit üstünde defitsit. Mine şol şeker bilen, sigaret bilen dünya okşaşlarga bola. Haydi arakına etkende yok. Yarı. Yatlap yatma. Yarı. Bütün prava öz kulağında. Да, умеют они нас шоферов зажимать. Да баб разведенных. Слышь, Нухман, я знаю одного участкового. Регистрирует одиноких и симпатичных женщин отдельно
И тянет их потихонечку, сволочь. А шинкарям винным достает ящиками вино. Да что там говорить, и ты тоже. Көрдің ме сен? Көрдің ме деймін? Өзің сенені запчасть сатып, бензин сатып. Да на вас, вы все вы на одно лицо. Нишләп сузалар инде, кая китеп беттеләр, а? Слышь, мужики, пошли пока покурим. Утрам тартам, как говорится. Пошли, что ли? Да. Пошли. Пожалуй. Давай. Киттек. Haydi. Сашка, Ай, biz монда тартабыз гына. Да, покурим. да. Хафиз, Ha, пошли. men tartmayım. Нәрсә җизни? Җаның тыныч түгелме әллә? Nega alay дейсің? Предчувствие тыңга бирмидер дим. Ниттен предчувствие. Ну ладно, ладно, ладно. Неужели минем сине ничек якын итүемне сизмисең? А? Ничек дип әйтим, сизәм шикелле. Ну сизгәч. Азрак миңа да внимание кирәк бит инде. Мин бит таш түгел. Аны не дип әйтим мен бит куркам. Тегендә бит. Нәрсәдән? Миннән мәллә? Беләсеңме, ну сүз чыгар. Нуш. Бернидән дә курыкма. Мин сине бик шатам. Син шундый көчле. Форма тебе так идет. Да, я понимаю, я аңлыйм. Нәрсә бит әле шешкә. Безнең яшь арасында бит, аннары беләсеңме, мин бит. Это не важно. Мин сине яратам. Миңа шул җиткән. Башка берни дә кирәкми. Синсез яши алмыйм. Мин дә беләм. Тик, бер шарт бар. Нинди шарт? Мин барсына да риза, нинди шарт? Ловлю на слове. Риза, мин. Короче, үз өлешегездән баш тартасыз, и все будет окей. Чего? Кара, син аны акыллы баш. Үзең өйрәндеңме әллә? Анаң өйрәттеме? Ух сине. Кара, син аны. Мин аты хатын таба алмыйм. Извини. Синең өчен байлыктан баш тартырга минем башыма тай типмәгән. Яр. Шешкә, кая киләр бер үбиндә. Пошел ты, козел! Не, кара, не. Шешкә, соңрак шашырбыз. Шашка, привет. Привет. О, привет, ипташ, товарищ мент. Ай, о, кралар. Нихалсызмы? Нихал. Пошли. О, накурили. Зәдне нихал. Привет. Нихал авай. Нихал. Кооперация күсесе. Яхшы, фу, сасыга. Я, син иснәнмә дә, тикшермә дә. Кыт бүген генә кеше бул инде абый, я. Кеше бул инде бүген генә. Ай вакытта мен сине кеше дип саныйм, әзимит кеше түгел, кооперация күсесе. Өлгердең дә, Әзин тикшермә дә, иснәнмә дә. Кара, мин яклы буласыңмы син, а? Син үзгәртеп булмый. Синең күкрәгең кызыл лента белән кысылып бәйләнгән. Пионер, комсомол, коммунист. Аннан беспартийный и хендехок. А вот Валера еще можно, да? О чем поешь? Айда, салатым yok, айда. Фу, это всегда готов. Давай, наливай. Айда. Ну что у вас за обычаи? По-человечески человека не поняли. Диванланма, Ирек. Ты хакында уйла, шушындай көндә. Артыгын кыланма. Кыланам? Ай, кыланам. Ни өчен кыланам? Ни өчен? Чөнки әти минем өчен мәңгисен. Ә сез аның үлемен көтеп кенә йөрүч. Сендей сөйлисен. Ничек үй алмыйсың? Ятсың. Ай, ятсыз. Нигә соң ятсыз? Ялам.
Hatta mine kızardım da. Mersi. Жетті, маймыланма, жетті. Eyde kız benim bilen. Eyde koktuya gittik, eyde şebiz. Eyde indi abi, eyde indi. Жибар, мен шықмайын. Ya korkma. Bugün birinizni de kıynamam. Только meni tinglasagız gına. Ногман, слушайся старших. Ну, пошли, по-рюмочке, по-бански, пропусти, пошли. Ну, пошли, что? Ай. Нәрсе çiğnisən? Qırığa qısılған çuçka köpek. Жиылырғайды үстәл әзірләргә. Hazır canım. Sakine, eyde Reşide sen de kalma. Исәнме, сіңлем? Привет. Нәрсәләр кирәк? Чашечки, ложечки. Юк, кухняда үзем кіріп шығам, таба алмассыз. Менә папирокны кисә тор. Eyde güzeyde yoklап тұрмағыз, çabuk yürürge kirek. Ай, Гайша, алай гірләмә инде, килешмә. Of! Ne işlisiz size? Özüm bilmem bellemin. Etinin in ungan, in yaratkan kiliniydim, min bilesiz kilse. Yürekte, usta. Я ярар инде, ачуланма. Тормышларыгыз ничексең? Күргәндә юк ату, дөнья күп. Söyleme indi. Kooperatifka koşkan bulup aksasında kurgan yok, içe başladı. Ничек? Нугман içmeydi bit. Hay canım hazır sala. Tavuş da kutere başladı, kulu da dik durmay. Akça etkirip bulmay. Кит әле. Кул саламы? Ярар, мин үзем сөйләшеп карармын әле. Акчаны да әйбәт кенә эшлим дигән иде бит. Sen nerse? Gerek mi? Semyasına katışma. Semya buzarga. Kışı tırmışım bulga tuğan satıl. Sayıt buldum digeçte sen nerse? Akça işlim dip aldı iken hele Hudayım. Şol tiyinlerin oyu yotsı. Ярар, кысылмыйм, шаулама гына. Бар әле, чәй алып чык. Чәчкә. Nıgman çay koy. Hazır самовар. Чәчкә. Чего? Син укырга кергә уйлыйсыңмы ул? Зачем? Миңа булай да әйбәт. Ай. Эшләмисең дә, укымыйсың да. Гомер буе әни җилкәсендә ятарсың микән? Не думаю. Кызыгы юк. Әтидән калган байлык бар. Менә син, совет власти буларак, бәләкәй төпчек кыз туганыгызга ул акчаларны калдырсагыз, все будет окей? Biraz типтіріп яшармын да, бірәр кооператорға кеугә шығармын. Шибәрлегім бар, Ярар, қыланма, ақыллығына сөйләш. Мен қыланмайым. Менә сіз қыланасыз. Мен уйлағанымны гына айтам. А что толку в самом-то деле? Нишләп алай булгач кооператорға, профессорға түгел? Как ты не понимаешь? Профессорларның престижы юк хәзер. Куарт булалар тем более. А кооператорлар бешеный акча алалар хәзер. Озак шулай акча сугар дип уйлыйсыңмы? Минем гомергә җитәр. Озак яшәргә җыенмыйм. Ни сөйлисең син, А что? Дөньяның бөтен рәхәтен күреп бетерәм дә, потом что? Искать смысл жизни? Не хочу. Сезнең кебек яртышар ел в Верховном Совете бер акыллы фикергә килә алмыйча чыкшыныргамы? И вообще калдырыгыз мине, я не ребенок. Сәязер, товарищ депутат. Әдәнәп, җыелыгыз. Я... Әнинең хәле ничек? Әйбәтләнә, дару бирдем. Hey, бер ни дә булмагандыр әле. Безнең хатын кыз халкы хитрый инде ул. Гайша, җит инде сиңа. Азыр чык хәлен белеп карыйм әле чыгып. Сезнең малай ничәнчедә инде ул хәзер? Унда каягына юл алыр инде, физикасыннан аерыла алмый. Акыллы малай ул. Галим булып китәр әле. Сөйләмә булмаганны. Кая инде ул? Алай димә, әллә кемнәр булмый бит инде аны. Шулай булсын. Бар юанышым шул. Үзең ничек соң, депутат? Тагын 2 атнадан сессия башланырга тиеш. Үзем дә туйдым инде. Рәшидә, синең ичмасам юанышың бар, малайың.
Соң сіз де алып қайтығыз тупылдатып. Ай, болмай бейді. Хафиз башта өзі түшіртті де, бізге әлі бала керек түгіл деп. Қазір өзі кетем деп те янап ала. Ярый, тынычлан. Соңғы вақытта ақшаға хирісленіп кетті. Ішін ташлап Шабашқыға кетмекші еді, кішке үгітлеп қалдым. Міне мұнда келгенде де... Нәрсе дейсің? Аңламадым. Нәрсе дейсің? Yok, не... Әнені шақырық. Әйе, жиыларға вақыт. Шешке! Ақылым, бар әлабиларыңны шақыр. Әйдәләни бәгірем, әйдәлі жан кесегім, өзімге не қарап ертейм әлі, валлахи. Керекме, келін, менің хәлім яқшырды. Yok, что сен? Шундай здоровый келінің болғанда. Гүлсім апа, сіз тынышырақ болырға тырышығыз. Рахмет, Рашиде. Уф, тағын апа. Ғайша. Бар, ерагырақ ер. Қазіргі медицинаға ашаныз жоқ. Әне дүнияда ең артта қалғанбыз дейме? Қазір Кашпировский бітінігізін алыштыра. Қайлы карты? Нәрсе бар? Әкрил, әні. Саумысыз, Гүлсім апа. Исәнме, Хафиз. Здравствуй, бабуля. Исәнме, кияу. Ярый, балалар. Отыршығыз. Барығыз да отыршығыз үстәл артына. Хафиз, Картым, отыр әлі яныма. Ай. Хафиз, кел әлі яныма отыр. Валера. Я бирәне bu фуражканы киеп отырмады. Син. Шәшке қойдасың әлі? Шәшке. Шашка керек? Шашка. Тырышчыға шықырмағыз. Шәшке. Ярый, балалар. Инде барығызға да мәғлум. Һич көтмәгәндә безнең иң кадерле кешебез, безне аш ялангач итмәгән, безне яраткан, киләчәктә дә безнең белән матур итеп яшәргә теләгән изге күңелле кеше әтиебез вафат булды. Кирәкми, әни. Нишлейсең? Язмыштыр инде. Ауыр миңа, балалар. Аңлыйбыз, әни, аңлыйбыз. Син бик борчылмайын. Әни, син өзіңе бітірме. Әти бізге бик қадірлі кіші еді. Бик. Эй, балалар, яраткан кешене югалту бик читен ул. Аңларсыз әле. Ay anne, of yüreğim. Eti benim için ölüp durur idi. Akıllım, gülünem de siyar idi. Тынычлан, қаршық, тынычлан. Что? Ненде карчык болем демен сиңа? Ярар инде. Дивишка алайса. Беләм, балалар. Барыбыз өчен бу югалту бик авыр. Җитмәсә, шул кадәр дә көтелмәгән. Белгәнегезчә, әтигез кайтырга тиешле самолет шартлап, бер ни дә таба алмадылар. Туганнар каберлегендә ята мискенкәем. Устәр сутырмалы. Күнүчеләр, соңгы юлга озатучылар булмаганга күрә менә туганнар гына җыелып
ишеккә алырга туры килә. Әтием, ник ташлап киттең безне? Ничек ярата идем мин сине? Син бит мине булдыклы улым дип сөя идең. Нигезнең тоткасы син дип. Тынычлан, Нугман, җылама. Нишлисең бит инде? Җылап кайтарып булса икән. Эй, кызым, елап кына кайтарып булса икән. Көне-төне башымны күтәрмәс идем. Әткәй! Бигрәк яхшы кеше инде мәрхүм. Шулай гел балыкка минем белән йөрер иде. Син милиция, синең белән ышанычлы дия торган иде. Зур балык тутып биреп, үзем туттым дип әйтерсең дисәң, шаярып кына сүгә торган иде. Кияү, син минем иң акыллы, иң тотнаклы, иң акыллы булышым, киләчәктә бердән-бер таянычым ди торган иде. Бердән-бер таяныч. Ярый. Ягез инде. Сабыр, Хафиз, кияү. Сабыр, тынычлан. Менә балалар, шушы чәй өстәле янында әтигезнең якты рухын искә алып үтәрбез бергәләп. Аннан әтигезнең калдырган бер аманаты бар. Ул турыда да сөйләшеп аласы булыр. Бабуля, как тяжко мне. Знаете же, он мне как родной отец был. Я всегда ему помогал, всегда вместе машину ремонтировали. Вот как получается. 3 дня тому назад я для его машины карбюратор приготовил. Вот принес, а его уже нет. Горе мне. Он же любил, когда я ему помогал. И сам всегда говорил: Валера, если надо будет, я тебе всегда помогу. Хоть финансово, хоть так. Да. Тяжко мне, ребята. Ярый булды. Кияү, җитәр. Кызым, шәшкә. Әнә шул тартмадан конвертны гына алып бир әле. Улым, ирек, син нигә читтә утырасың? Нигәдер сөйләдем әнкәй. Мәни, Син кая, шәшкә? мин кухняда булырмын. Юк, балам, бу барыгызга да кагыла. Әнкәй, бәлки менә чәйләр суынганчы бераз тынычланып чәй ичеп алырбыз. Чай, май надо. Шулай дисеңме, кызым? Әйе, шулай шул. Башта чәй ичеп алыйк. Ирек абый әйдә? Юк, шәсем килмәй. Әйдә, ирек. Улым, ирек, әйдә. Юк, шәсем килмәйдем бит әнкәй. Кызым, менә бу шыныкка да яса әле. Яса, менә монсына, яса. Балалар, әтигез утыра дип уйлагыз, ярыймы? Инде әнкәй, арттырма инде син каршы. Әти чәй яратмый иде. Нәрсә? Чәй ичмей иде. Әйе, шулай иде бугай шул. Әйе, шулай. Мин аны барыбер үз янымда итеп хис итәм, мин аны. Үз янымда итеп. Сеңелем, эш ярату, яратмауда түгел бит. Искә алуда, якын итүдә. А ты-то тут при чем? Да. Ничек при чем? Ничек при чем? Мине әти бик якын итә иде. Мин аның яраткан кияве, аннан соң. Шәшкә. Я, между прочим, я тоже чай не люблю, ну и что? Валерий, җитте. Жена, молчи. Салып суляш. Булды, әнкәй. Чәй ичеп алдыгызмы, балалар? Рәхмәт, әнкәй. Ярый, балалар. Менә балалар, бу кагазны әтигез нәрсәнедер сизенепме, бүтәннәнме
васыятын язып калдырган мәрхүм. Мин сезне хәзер шуның белән таныштырып үтәм. Үзегез беләсез, атагыз сезнең барыгызны да тигез күреп, сезне тәрбияләү өчен, өстегез бөтен, барыгызның да җаны тыныч булсын, теләсәгез нәрсә ашасыннар өчен гомере буе тырышып эшләде. Алган грамотлары, хәтта медале дә бар. Кадерле, сөйгән хатыны сезне тәрбияләүдә мохтаҗлык күрмәсен диеп, көнне төнгә ялгап эшләде мәрхүмкәем. Завхоз гына булса да шактый мал туплап калдырды. Да что там говорить? Батя был мировым мужиком. А ты мне глотку не затыкай. Сказал мировой, баста. Ладно. Ладно, все, понял. Балалар, һәм менә бу аманатта язылганнарны бергәләп, киңәшеп бүләргә кушкан. Ирек, кил әле монда. Урын бар бит, кил. Yok, килмим. Шешкә, син кая киттең? Эшем бар. Ой, балалар! Хәт бүген! Карышмагыз инде! Утыр әле монда. Килдерделәр сиңа. Утыр. Тыңлыйбыз, әни бәгрем, тыңлыйбыз. Әти безнең өчен дә, между прочим, изге кеше иде. Аяны, уканы. Әти безнең иң кадерле кешебез. Балалар, монда язылганча, әтигез Волга машинасын Идел буендагы дача. Да. Менә бу йортны һәм 3 книжкада 67,000 акча калдыруы турында яза. Сез Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры артистлары башкаруында драматург Гафур Каюмның «Мирас» дигән әсәре буенча куелган спектакльнең беренче өлешен тыңладыгыз. Аның икенче өлеше иртәгә 15:10 яңгыраячак. Әдәби драматик тапшыруыбыз әлегә шушының белән тәмам. Казан сөйли. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, хәзер без сезнең игътибарга Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры артистлары башкаруында драматург Гафур Каюмның «Мирас» дигән әсәре буенча куелган спектакльнең икенче өлешен тәкъдим итәбез. Балалар, монда язылганча, әтигез Волга машинасын Идел буендагы дача. Да. Менә бу йортны һәм 3 книжкада 67,000 акча калдыруы турында яза. Мин әлбәттә моны сезгә күрсәтмичә үземчә генә дә эшли алайдым. Ләкин сез бит минем балаларым. Минем өчен сез һәр барчагызда кадерле, тигез, якын. Дөрес, берәрегез мине әни дип тә танымыйдыр. Бар анды агачаузлар. Гайшә, бүлдермә. Юк, килен. Мин малай дип әйтәсем килмәде. Инде шын барлыкны күздә тотканда, дөрестән дә менә син, Рашида, менә син, Нугман, Сәкинә, Ирек, барыгыз да әнигез үлгәннән соң әтигез җилкәсендә калган ятим балалар. Бары шәшкә генә минем үз кызым булып чыга. Ләкин шуңа да карамастан, сез барыгыз да минем өчен якын, кадерле, тигез. Сез дә мине шулай ук
якын күрәсездер дип уйлыйм. Эй, әнкәй, син безгә бик кадерле бит инде. Хатırın var mı? Biz Синәнкәй бер кайчан ташламабыз. Да мы вот с женой... Ташламабыз. Мы... Seni bir sıra apaşılanma indi. Men öz anamni artıq yaxshi bilaman, unuta olmayım. Yo'q, qizim. Endi yashilanu desing narsa. Men seni bek yaxshi anglayman. Mana shulay bolalar. Demak, siz de meni yaqin etasiz. Men shulaydir deb o'ylagan edim-da, rahmat sizga bolalar. Rahmat. Siz endi o'zingiz bilasiz, hozirgi kunda men bir qoidada ishlamayman. Atigiz marhum esan chaqda bir qoyg'im da yo'q edi menim. Albatta mana tupshik singligiz shashkani da bolani da o'stirib kishi etasi bor. Bola? Aygır. Ayşe, tik o'tir. My captain. Әнкәй, yeli o'qib qara. Hozir bolalar. Да. Endi әнкәy. Boshla. Mani qizim, o'zing o'qi, bildira olmayman. Başlayın da. Başlayın. Tinchlanig'iz. Boshini o'qib turmayim. Vasiyat shartlarini anglab boshlayman, rizami? Nechiginde? Chunki boshida bizga qo'g'ilishib bir nida. Başlayın da. Ay Allohim, endi yonmag'iz. Ye bo'ldi, yonmag'iz. Agar kutilmagan hal bo'lib, ongimda bo'lmagan kelish g'umrim izilgani shiroqda. Mindan qolgan Volga mashinasin, yurtni, dachani, kassadagi 67 ming oqshani, barliq bolalar ham anilari Bulgar va Gulsim Xalikovni birgalab bo'lishib, riza bo'lib qo'l qo'ygandan so'nggina notarius qaramag'ina topshirishga. Bolalar, anisi, sizning sof aqlig'ingizga, tatulig'ingizga to'yanam. Bu yozuning tip nusxasi advokat Nurullin A.G.da. Nurullin. Kim o? Qaysi advokat? Onun bilan kengashingiz. Bu ishlarni o'zim ishlab qoldiraman deb o'ylayman. Shulayda dunyo halim bilib bo'lmay, tatu bo'lg'iz. To'xtali, advokat Nurullin. Mana, qara. Advokat qaqqashqana. Mana shunday hallar, bolalar. Belgili, bunday kunni qo'zg'atib turib kerakmas edi-da. Lekin bizning so'zarga vaqtimiz yo'g'andan so'ng sizni mana bulay birga tezgina jiyib ta bo'lmay, Deganda jiylalar. Jiyilabız degan. Jamag'at shovlamag'iz ali. Kulturlig'ina bo'liq, tartib kerak. Sila. Bolalar, siz meni har vaqt tinglab keldingiz. Men sizni gil yaxshilikqa g'ina undadim. Mana hozirda tinglag'iz ali. Ni aytmoqchi bo'lam. Atkagiz, mana bu ishni menga ishonib topshirgan ekan, yo'qqa g'ina tugil endi ol. Advokatga aytirga da unutmagan shul. Доверяй, но проверяй. Shovlamag'iz ali. Konuşrak. Menimcha, bolalar, bilasizmi? Eng o'ng'aylisi, eng aqllisi bugungi kunda butun bo'lgan oqshalarni menim isimga qoldirib turarga. Ого, губа не дура. Valera. Чего? Kuyov, anglag'iz ali boshda. Mana biz hozir bo'lisha boshlasak, butun aybir taralib bitashak.
бір кімде де капитал тупланып қалмайышақ. Азазлап сіз аларны таратып бітірірсіз. Бұлай, барысы да минде болғанда, мен сізге әр вақыт болышырмын. Мен бет сізнің әр бірігізні яқын, тегіз көрем. Мен бет сізні яратам, мен бет ана. А ты теща. Валера, қыланмайынды, қыланма. Чего еще? Балалар, не дейсіз? Шулай әйбәтірәк бола бит, әйеме? Ярый, Гөлсüm апа, шулай да булды дей. Кім гарантия бер ала, син, например, мені алдамассың дейп. Менә хәзер мен кул куярмын да, соңыннан сіз менің біле сөйләшіп та тұрмассыз. Күйеу, сен нәрсе? Сен нешік менің хақта шулай ойлай аласың, нешік шулай деп әйте аласың? Мен алдым, қарағзәлі балалар, мен алдым. Қызым, Сәкина шулай бет нешігінде мен алдым, балалар. Әнке, ерар, лақтырағаннан әйте тұрғандыр. Yok, мен бірді алып тұрамайым. Менә мәселен, меңа бары еуға бір 30 мың ақша жетеді. Менә бүгін расписка yazып бересің. Абиең сізгера білама? Күйеу, Хафиз, сен ашықма әлі, қадірлім, біраз сабыр ет. Башта әлі біз бірсін хал етейік, аңлайсың ма? Анасың сөйлешірбіз, келішірбіз, ойлашырбыз. Бізге бит әліге мәне бұл қағазны хал етерге керек. Менә шул. Конкретно алғаш келіп тұрәлі. Тоқта. Сен нәрсе? Милиция бұлғашта сразу 30 мың даулай башладың. Артық кім сызланып, әтсен көпіріп шартламасын. Қатын отыр. Айттылар бит сиңа. Jamağat. Menimcha Әнкәйнең сүзләрендә дөрестлек күп. Бәк күп. Рахмәт, улым, рахмәт. Ани безнең һәрберебез өчен дә борчыла. Һәммә безгә ярдәм итәргә тырыша, татулык булсын дип тә уйлый. Ярый, сузма, төп сүзеңне әйт. Кызым, бүлдермә, абыең сөйле бит. Сөйлә, улым, сөйлә. Әйе, кар әле, абыйсыннан узып, кешеле. Менә шуңа күрә дә мин тулысы белән әнинең сүзләренә килешәм. Ике куллап. Бу дөньяда ана сүзен тыңлап балаларның хурлыкка калганнары юк әле. Дөрес, ул безнең үгәниебез, ләкин миңа ул туган әниемнән дә кадерлерәк. Сиңа үги булса, миңа үземнеке. Ну бигрәк тә. Кадерлегенеме соң? Изге кеше ул безнең әтсен. Монда тагын бер ягы бар бит әле. Юк, алай куркыныч түгел, сагаймагыз. Мин үзем өчен уйламыйм. Гомумән, мин үзем турында уйлаганым да юк. Гел безнең турында гына уйлыйсың. Машина алгаштаны безгә генә бирисең әле. Ятсыз, кураны дибет. Да, көлмә. Менә нәкъ сезнең турда. Минем акчага кызыкканча үзең эшләргә өйрәт. Булай да акчабызны, тиеннәребезне санап, без мискиннәрне талап үтерәсез бит инде. Да. Сен миңа акыл өйрәтмә, ярыймы? Әйтәсеңне әйтте. Может, подеретесь, а? Балалар, сабыр, әдәплерәк булыгыз. Җитте инде сиңа Нугман. Нигә син аңа беләсең, Әнә, милицияны тай. Лагардамай, чуан, марҗа. Все, братцы, все. Хватит. Пусть Нугман да скажет. Нугман, говори. Сөйлә, картым, сөйлә. Нидә калдым соң әле? Үзең эшлә дидең әле. Айе, эшләү мәсьәләсендә. Шулай җәмәгать. Минем алда бик зур бер эш тора хәзерге көндә, үзегез беләсез. Әти миндә сату алу эшенә осталыгы бар дип кичкенәдән әйтә килде. Андый талантны югалту безнең семьяга бернинди дә файда китермәячәк. Талант? Бүлдермәк кеше сөйләгәндә. Менә шул. Мин әти калдырган акчаның бер 50 меңен алып, менә шул эшкә кертмәкче булам. Эшләгәч, акрынлап кайтарырмын. Нугман эшли, көнетен эшли. Ну и дети у тебя, теща. Один хлеще другого. С этими не пропадет. Әнинеке түгел алар. Шешке. Син хәйләкәр, ансын беләбез. Менә нинди гарантия, что син аларны кире кайтарсың, а?
Yaz расписка. Расписка. Соң яз деп келешербіз. Сөйлешербіз. Соңынан, башта менә бу кагазга кертергә кирәк. Менә шушы сумма миңа бирелә дип. Соң ана кеше улына ничек ышанмасын инде? Тоже мне ул, сыночек. Siz benim karkaşkayıma taşlanmadınız. Bulay da korkutulgan yumşagıl. Korasın olarını. Kavargagına tıralar. Да. Улым, мин шын күңелемнән синең яклы улым. Әмма миңа алай эшләргә ярамый. Син бит минем бердән берем генә түгел. Сез бит күп. Һәм мин бит сезнең барыгыз өчен дә җавап бирәм. Җитмәсә син бөтен акчаны сорыйсың. Соң калган акча, машина белән дача, үй бар бит әле. Ты чего захотел? Biz hayırçilerge kup gerek mi bit? Ay miskinler. Ay, aşka öyle күрмәгез инде тагын. Hayır canım. Dur hele. Gel bizim bilen yine buluşalım bir de. Hayırçı biz. Yorlu. Ладно, не ной, Гайша апа. Нинди җансызлар сез. Барыгызга да кирәк, барыгыз да ачлар. Юксыз кымсызлар, җитмәсә аятсызлар. Монда бишара картани белән мин бар әле. Kartani değil mi? Заткнись. Kızım. Allah нәрсә? Картани белән кыз бала бер нәрсәсез кала. Алар тарткалаша. Бирәни барсына. По миру пойдем. Отдай все, если у них совести нет. Кызым, шишкә. Ярамый булды. Шаулама. Алар да бит әле. Алабыз дип тормыйлар. Алмыйлар. Если возьмут, я на себя руки наложу. Ay galamet bulayken. Dağın mal buluşasımız var iken Kudayı. Вот тебе жаба. Әрәм була күрмә, яш килеш, шибәр килеш, йөрәкләрне яндырып калдыра. Кызым, шишкә. Бар кухняга. Самавырны яңартып җибәр. Бар кызым. Яра, бар шешке. Ярый. Распиховалась, понимаешь? Ярый булды. Ягыз, тагын кем нәрсә әйтергә теләй? Ягыз, Менә нәрсә? Туйдым мин бу тарткалашуны тыңлап. Икенең берсе булсын. Я Гөлсем апа әйткәнчә. Я тигезләп үлсеннәр. Мине кыстырмасагыз да була, аның өчен килмәдем. Чего? Ты что, дура? Спятила, что ли? Я не собираюсь всю жизнь тащить тебя и твоих детей на своем горбу. Надоело! Грабеж средь белого дня! Kışkırma! Birinçiden, senin dininde kurganım yok. İşi bitirip arasın. İkinciden, en akşaların aldı. Gözüme de görünesin bulma. Kışkırma! Извини, Шуша! Извини, говорю, погорячился, но... Я ж без тебя не смогу. Умру потом. Без тебя же они мне медного гроша не дадут. Все, спокойно. Син нәрсә инде апа, алай итмә. Дөрес әйттең. Барыбызга да тигез булырга тиеш сиңа да. Уф, Allah. Ярар. Бары тик тизрәк хәл итегез. Ничек инде балалар? Тигез. Ничек дип инде? Семья башы буенча иреккә дә. Алай. Сезгә дә, миңа да, шешкәгә дә бер тигез. Ә без шау. Анам килеп. Җансызлар, мәрхүмә тигезне онытып та өлгердегез. Ә ул минем күңелемдә мәңге яшәр. Ә сез, алай. Улым, ирек, син нигә дәшмисең? Сезнең белән Ник дәшмисең дим? Ник дәшмисең? Минем яраткан улымны лишсез калдырырга уйлыйлар, улым. Әйтеп торам, миңа бер нәрсә дә кирәк түгел. Әйт үзсезеңне дим мин сиңа, әйт үзсезеңне. Миңа бер нәрсә дә кирәк түгел, барыбер эшне битерәм мин аны. Алай булмый.
Тигіз булырға тиеш, син дә бит әти малайы. Алай бик бирәсегез килсә, әйдәгез, барысын да бирегез. Безнең ул җитми дә калды, минем әнә корешлар җитәрлек. Кара әле, сиңа артыкка китмәсен, нәфсләнмә, тыгылмасын. Беләсеңме нәрсә? Алайса барысын да алып бетер. Миңа барсы да кирәк түгел, беләсеңме? Миңа барсы да кирәк түгел. Миңа бары 30,000 җитә. Тар, иснәп, яме? Нугман, кидим хатырын. Эй, куркытмасана Хәсән! Начальство белә бәкәсе! Айша, әнисе! Әнисе! Әйттем бит мин сиңа! Олырсың булардан дип! Карагыз аны! Мин сезгә Нугман ишегенә түгел! Мишәр диләр безне! Әбүҗәй итеп кенә карагыз! Ни эшлисез инде, туктагыз. Рәшидә әйткәнчә бик дөрес була. Балалар, ашыкмагыз, уйлап эш итегез. Әй, кысылып торма әле карт башың белән! Я харап булырсың, весым белән генә сатам мин сине, белдермә! Гайшә, ни эшлисез син акылыңа ки? Лыгырдап кына торма, син дә депутат калдыгым! Әнә, үзең дә бер дә отказ бирмисең, авызың чәпелдәп кенә тора! Оят та юк кешедә, депутат башы белән ат сасырап маташа. Нигә ялырга тиеш әле ул, Нәрсә? Аның депутат дигәчтә тамагы юк бәллә? Балалары юк дигәчтә. Менә мин иртәгә үк детдомнан 10 бала ияртеп алып кайтам. Великий почин булачак. Хафиз! Сабыр ит, хатын, сабыр. Безне монда гүзәл совет семьясын кысмакчы булалар. Не позволю. Син, Гайша, артык анусына башладым. Беләсең килсә, сиңа и не положено да әле. Ничек инде ул не положено, Карак милиция булмагач не положено укмыни очкус? Син бит кайнатаның кызы түгел, килене генә. Анысы да пишмәгәне. Булсасың. Мин әтинең иң яраткан килен идем беләсең килсә. Үзең кемсең, Үзең кем? Хәерче кияү кисәгә генә бит. Җитмәсә милиция кисәгә. Чего вы мелите, дураки? Мин мулабем, әнә ул пишмәгән. Айша дим. Булган мәлә. Кара син аны. Хатыныңны кешегә дә санамыйлар хәзер. Туктагыз дим. Талашмагыз шундый көндә. Җәмәгать! Тәртип белән генә, культурны гына депутатлар ягына сөйләшик әле. Тала! Без талауга өйрәнгән инде. Безгә килеп шул тыгынып кына китә беләсез сез. Рәхмәтегез шулдыр. Ни эшлисең инде, Айша? Ну и баба. Син мине кияүгенә дип кимсетмәкче булдың. Әйе, мин кияү. Әмма дә ләкин менә беләсеңме нинди кияү? Беләсеңме, әти мине ничек ярата иде? Ул мине менә беләсеңме, менә улымнан да якынрак күрә иде, әти. Эй, ты, мент! Шапырын, но не загибай, понял? Шанмыйсыңмы син миңа? Хана! Менә шулай бер вакытында балыкка баргач. Әле кияү. Менә шу. Тукта. Җитәр. Ярар, балалар. Сез минем киңәшемне тыңламадыгыз. Ярар. Менә мин бөтен җанымны, тәнемне биреп сезне үстердем. Яшьлегемне, көчемне кызганмадым. Шуңа күрә дача, машина, 49,000 акча безгә кала. Калганын әнә теләсә нәрсә эшләтегез. Нәрсә? Глянь-ка, свистеть научился. Шул. Күбрәк сызгырып утырсаң, сызгырып калырсың әле монда. Син дә утар, сызгырып. Соң нишлем, суелып аңлап алмыйм бит инде мин буларга. Бушны уштап калсаң, суелмый кая барасың? Барың да кытаклап атка үлем, что ли? Әй шул, сез җансызлар. Мин сезне байытырга уйлыйм, сез кирәк оңгасылар. Аңламыйсыз, бирегез акчаны. Бирегез дим. Бирәсезме, юкмы? Ай, асылына күрмә инде картты. Ятсызлар. Кешенең нинди
Meni kolga gidirip jetkirdiler binde. Biri git, Asılınsın, bizge kübürek diyer. Yüler satma hele Numan, hatın kulu bulup yaşama. Benim kadınga, ulatın kadın. Dürüst kartım, dürüst. Tınışlan canım. Uf Allah'ım ne işliyorsunuz? Жена, успокойся, тебе нельзя волноваться. Теперь я начну. До сих пор молчал? Все. Зажали! Валера, не işlisin akılına gel Валера. Уйди! Вы хотите меня убить? Люди! Меня! Честного человека обидели! Грабят! С голоду помру! Голым буду ходить! Жетер sizga so'g'ishmag'iz yaxshisi. Şaş, kıtılar idek. Yo'qotalar edik şol. Bu qarar bu qitirsa mana shu chiqadan kim tugul ekan ay. Ya endi yolg'iz endi yotsizlar ha. Bo'ldi, sen cho'riyamshi qilma. Dalaşmağız. Mana şu 50 mingni berigizde men qo'limni qo'yib ketam, so'ndan dalaşırsız. Biz miskin kişilerini mutamayız indi. Totuluk bilen yine biri git. Вот вам, пососите! Oh hayvan! Bebeğini çıkarıp fırtıskıdan ikisini yaka tutup vurar mı? Не подходи! А ты, мент, 30 тысяч захотел? На, жри! Зарежу, подлецы! Шул чакта зал ягыннан ата кеше үзе, хаким кайтып керә. Мондагы хәлне күреп, аптырашка кала. Әти! Вакыйга шул ук бүлмәдә дәвам итә. Барча туган тумаш арасында ата кеше хаким да күңел ачып утыра. Арада Хафиз гына күренми. Cemaat, meyit süs sırayı. Tege dünyadan kilgen kunak süs sırayı. Әтисі алай ұқшайырма енді керек Әти шулай так держать. Ey cemaat, туктагыз инде. Әткей сөстүрүп ет. Хош-эплер. Братцы, тихо. Христос воскрес! Амин! Rahmet sizge, fani dünya mahlukları. İri kulum. Avatkay. Tutur bakallarını. Hazır bulavul, hoppa. Atkay, lakin bit bunda bitip kile. Ничего, bulganın tamız. Hafiz kiyav. Bayavul. Zagaruşum. Kaytıp jitmegen etkey. Ha, hazır. Ul kaytkaç var da olur. Tak. Buldu mu? Tutunuz bakallarını. Tege dünyadan bir tost takdim etem. Kirak bitmeli ey. İki de uylamayı koyup da kıyganlar ha. Şep bite. Men uyladım da çıkıp kararga buldum. Meytem, mindən başka bular nişler iken deyim. Әтесі, сыл сенсіз біз нешек яшик дейінді. Әнесе, бүлдірме. Тыңла бітір. Meni tыңламышы қазір siz bir de şey almışsınız. Ulmi kaldım. Хаким дейім. Atkay dürüst. Hem bu bik eybat. Aytem bit. Men anda kalırga yaramaydı. Конечно. Жаным ішіп ерді енді. Әти, шулайда неше алай келіп шықтысың? Да, батя, да.
Ничек дип бейқады инде. Мен шул шартлы яшак самолет белән кайтырга тиеш идем. Күтәрүләр ямлы икән, бакалларны шик итеп. Күтәрүләр ямлы икән, бакалларны шик итеп. Самолет ишканда киткән. Тормаган мине көтә. Менә ничек? Лишний кернулар бата. Мин исән сау яшим, бәйрәм итәм. Ура! Теге самолетта кешеләр кызганыч, араларында яхшы кешеләр дә булганнар. Яхшы кеше бармы инде ул хәзрәт? Юк, килен. Миңа бу дөньяның иң яхшы кешеләренә шундый юк бар җирдә кырлы бетә шикелле тыела. Менә монда җиң пешмәгәннәр биялеп кала бу якта. Ничек инде әти? Син үзеңне пешмәгән димәкче буласыңмы? Шулай булып чыга инде алайса, әйбәти. Алайса гына түгел, килен. Нәкъ үзе. Что син? Ти бит безнең изге кешесе. Да, батя, да. Менә балалар, мин бу вокалны шул изге җаннар өчен күтәрәсем килә. Ходай Тәгалә мине саклап калган икән, мин бу фани дөньяның һәр минутының, һәр сәгатенең кадерен белергә тиеш. Да. Хәер, мин генә түгел. Без барыбыз да. Әйдәгез. Күтәрик. Мәрхүмнәрнең туфрагы җиңел булсын. Әйдә. Әйдә улым. Правильно, не теряй ни минуты, пей и пой. Шул чакта Хафиз килеп керә. О, нинди бардак биредә. Барысын да кулга алырга. Бокалларны дим, бокал. Сдаемся. Ура! Помощь пришла, как говорится, моя милиция меня бережет и поет. Молодец, кияү. Күпме алдың? Артыгы белән җитә. Эй, алганда кызык булды, алай. Чулак Хөсәен белән килеп кердек бер шинкарга. Монда ул белән инде ул бөтен точкаларны белеп тора. Хөсәен, тегеңә арак кирәк ди. Теге мескин хатын ни ак, ни мак. Мине күргәч бөтенләй куркып кала. Әйтеп карыйм, мин әйтәм, мин просто гына тикшереп йөрмим дим. Юк бит. Кычкырмыйча, тавыш күтәрмичә дә текил алмады. Обыск ясагач кына малай шиндә. Синең иләк авызың кычкыруга гына киләнгән инде. А как же? Менә минем картым миңа бер дә кычкырмый, әйеме картым. Шулай булмыйча. Нинди хатынга кычкыру инде ул. Хатыннаны хөрмәт итәргә кирәк. Сезнең гаиләне инде күргәзмәгә генә куярлар. Да, хурмат. Ну, а если ты ее не хурмат, то она тебе, как говорится, бурмать. Чукмады дәле. Әнә әти сен сау кайткан ана тыңлык. Ай, әти. Син бит инде хәзер безнең яңадан туган кебек, әти. Конечно, кызым. Нәкъ үзе, бер үмитеки өр-яңадан килеп чыккандай булдым. Син нәрсә инде? Балалар алды әллә нинди сүзләр сөйләмә. Нинди балалар? Карасыналарга, кара. Чәчләр агарып беткән. Правильно, батя, правильно. Вали все подряд. Вали. Җитеп тормасмы сиңа? Да ты что, жена? Батя воскрес! Амин! Балалар, әйдәгез әле өстәл янына рәхәтләнеп, бәйрәм бит бүген әтиегез исән сау кайтты. Әйдәгез әле. Айда, ребят. Һай, әткәй җаным, бигрәк ем керттең инде өйгә. Син булмасаң, ям югалай. Шулай булмыйча, карчык әти бит ул нур иясе. Әти ул балык, алтын балык кебек ялтырый. Эй, әти, балыкка барабыз бә. Барабыз кияү, барабыз. Әти, ялагайларга бирешмәскә. Кура син нәрсә кышыткан чыпчыгы бутап утырасың, а? Белмәгәнеңә ниткән ялагай. Әтекәйем әйтте үземә кайсы урамда торасың. Күзем йомсам күз алдымда актасы узып торасың. Бакса димәк, кара чәчәк. Молодец. Карале, шулай да кызык, эй. Карале.
Теге сіз менің қалдық пыстықны нешігірек білдіңіз енді? Білмедік. Нешік енді? Білмедік. Үзіп тұр алдыңыз. Мен өзім мәселен ақша деген нәрсені бек яратам. Мен де. Білмедік. Хафиз, поделись богатством. Одолжи 50, а? Жәлләмә. Сен де 30 мың кетәлі. Сөз. Бұралы, неше сөз. Әлі шыққандығыз мұсыз өзіреккін, а? Сіз мені юаш дегешті. Тыңлама синаларыны қайнатай шайаралар. Әні бары бір кімге де бір нәрсе де бермейді. Сен нәрсе алығырдыйсың. Неше. Молодец, кияу. Вақларын баташмағансың. Сразу 30 мың, а? Алмадым, Хаким абысы, алмадым. Сен қаушама, қиюыл. Әр кімнің де матур яшесі келі. Сен нәрсе әтке, мен жүрегіне әйтіп қорадым. Что сен, қойнатай, әне Нұғман ол міне, 50 мыңны сразу іліктірмекші болды. Аха, олым өзім ақшаған. Қорәлі, ұятсыз. Көзінде емі бит нейді біте. Нәсте, прокурор болдың мәлі бізді тікшіріге? Маташма, милиция қалдығын әлі сен. Сен, Хафиз, милицияда ішләп, кішіге юқ ғайыпны тағарға үйреніп біткенсің. Мұнда азырақ, оны топтырын дұл ғадәтіңні, туғанлар арасында. Ялма олым, молодец. Сенің кібік кішіге 50 мың шүпкіне бит ол. Өзің ішләп тапмасаң, бигірек. Yok әткәй, yok. Мен біздің үшін, семья үшін файдалы эш ұйыштырмақшы едім әткәй. Ey eti canım, nişliksin. Bilginlikке düştük bit biz. Koyurçuk halinde. Vallahi minegir. Bilginlikке düştük. Mine bu şeytan kooperatifka kirgen bulup. Xatın, şaşma xatın. Ey eti, şul aptıragandan indi. Ol bağalarını içi gösterirdik. Senin yerdemin bulmazsa. Seni ülgeşip. Yuklayın eti, sen yok digeş. Koy kırdıktayın eti, begir. Rahmet, indi kelin rahmet. Bigiraklerde yaratasın indi mine. Yaratman koyağız, eti begir. Я, батя, в Волжанку никому не отдал бы на растерзание. В ней ведь никто не разбирается. Не штесіксің, не телеганың аңлайсың А что, чем мы хуже других, жена? Дәріс кияу. Бізге бір неде келек не әти, бір неде келек не. Жена, молчи. Шанам, қызым, шанам. Шулай да юққа. Уйламы шибір қойшанда баш тартма. Керек түгіл деген бұла көзірі. Өзі тегіз етіп бөлік дейді. Ай ты, верблюд, не обзывайся. Балалар, матырғына бұлығыз енді, балалар, әдеп білән. Әтейгіз қайтты бейт, ненде шатлық. Yani miskinlemeyin de, sen de пожалуйста. Өзің де әлі көшеңіне барында пұтламақчыйдың. Матырғына бұлығы дейді, үлерсің. Келін, сен нәрсе сөйлейсің, а? Не ішітсәң шона? Ат, менім хатын. Оңдым мен хатыннан. Аптырап қалмаған. Әтесі. Мен бір кімге де таратырға жиынмадым. Сенің жиған малыңны. Көңілім сенің қайтасыңны сезді. Bir гіне де тынышлана алмады енді. Әбет міне, қазір мен нендей бақытлы. Хаким, ерік олың, бір неде алмадың мұны? Yok әтке. Меңа bu ақшалар азырақ түйілді. Менің бет масштаб башқа. Масштаб деген бұла. Бір яртық ақша таб алсаң, бик шат индесі. Мен сенің шекілі вытрезвительдегі истіректілерінің қолдық тиіндерін жемейм. Халал ақшам, шуңа шатлықлы да. Козел. Сен мені баштатат. Жетті сізге. Әйдегізен арақы салығыз. Да, Атос, остынет, давай. Әттейім бағырып сен өзің, шымыртай қара көзің. Әттейім бағырым сен өзің, шымыртай қара көзің. Сандығай сайраған кебік сайранып шыға сөзің. Әйдегізен әттей қырматына бірді көтәрі келі. Әттей қырматына. Әти, Гүммен, у всех хочу спросить, можно что ли? Сыра, қызым, сыра. Міне отчизнаның татаршасы нешік була? Бірәр жөні сіз әйтәмі дейсең? Тоқта, келін, тоқта. Бек қызық бетәлі бұл. Қоян башына кірді бұл? Шулай трамвайда екі абзы сөйләшіп қайттылар. Нешік демекен енді? Мен қарт кішігінді барында біліп та бітірмем. Әлі яшылар әйтігіз әлі, ұрысының отчизнасы татарша нешік бұла?
Аның татаршасы буламыны. Отчизна енді ол. Қарай, қызық бит әлі, қызық нешік енді ол. Татаршасы бардыр аның. Тоқта. Отчизна. Нәрсе арзаясың? Еске түшмей. Да нет у вас отчизны. Поэтому и такого слова нету. На. Ашықмағыз әлі, барандай сөз бар. Нешіксің әлі? Ол турыда ойлап та қараған еғой деп етейінді. Ай Алла. Ей, балалар, юққа баш қатырмағыз. Керек ме, менім де башымны оттыңды ол. Сенде, таптың уақытын, шешке, кет әліна, кет. Бар иді андый мағаналы сөз. Бар иді қарайынды. Бүтінлей ұмты бітіргенміз. Ей, нәрсегесі ол жиын келді кетті сіз әтей. Yandan başka da başkatка. Қоян қосып шығардың тұзға язмаған әй. Әйдәлі, солғаны суытмағыз. Градусы біте. Да, придумали чушь какую. Давай пить, за твое здоровье, батя, давай. Давай. Әйдә. Әтей, сен шыннан да бик бәхетлі кіші екенсің. Не қызым? Біріншіден самолетқа әләкме қалуың білән. Екіншіден... Әйе. Менің ең ұлы бақытым сіз қызым. Шуны біліңіз. Ақша да, дәрәже де бақыт бола алмай. Бірден бір юанышым сіз қаласыз. Сіз мені еске алырсыз. Сіз мені хұрматтарсыз. Сіз менің ең зор қуанышым, ең зор бақытым. Мына бұл бокалны сіздің үшін көтересім келе. Қызларым, ұлларым. Біз? Әйе. Бать, я. Сіздің үшін де. Менің үшін. Сенің үшін. Асала. Рахмет, әткәй. Вот, әйтті әткәй ішмасам. Біздің әті кебек кіші дүниеде yok. Қынама, ең ұлы балықты аңағын әлеге бейт. Мәңгі яшы әтей. Да здравствует 1 мая! Тут ты, батя хотел сказать, батя. Давай, туғандар, қардашлар, хақы, мәңгі тату яшік жамағат. Әткәй болғанда біз гел тату яшар. Одна единая семья. О, как хорошо, когда все добры и дружны. Яшәсін біздің тату семья. Тау башында жел тегірмен ақ бұдай тартам екен. Тау башында жел тегірмен ақ бұдай тартам екен. Егіт өзі қартаймаса, дүния қартайта екен. Егіт өзі қартаймаса, дүния қартайта екен. Бірге жиылып отыру нешік көңілі. Ішке де жылы кіріп кетті. Әйдәл ұлым, шығыған ішік алдым. Әйдәл келе, туй тәбіз, әтінің яғанан туйы. Әйдәліңіз, ішік алдым Әйдәл. Хафиз, бар әлі бар шығатыр, мен қазір. Әйдәге менің білән, әйдә бірге бейіміз Хафиз, әйдә инді. Яқын қапалым. Ей. Хафизim. Нәрсе? Козел. Қарайлы сен, Ирек, не үшін Хафизны яратмайсың? Хәтті көре алмайсың. Апа, бар әлі, шық әлі ерің янына. Уйна, жырла, бейекіл, уйна бар ерің янында бұл. Шулай да. Мына мен отырып шыққан. Шуңа сенің Милтоныңны көре алмайды білесің сен. Сен. Yok. Сен тоқталы. Мына сен мен айталы. Не үшін деп шықтың сен аңа кеуге, ә? Міне қызық. Нешегенді не үшін? Яратқаным үшін.
Яратканың өчен. Син ярата да беләсең менә әле. Шул кадәре бер-берегезне яраткач, нигә сезгә акча? Көлмә. Мин бит сиңа ул ярата димәдем. Мин яратам дидем. Аннан үзең беләсең. Хәзергесе заманда кем акчасыз яши алсын? Ансы шулай. Менә мин бит яшим. Син ич ул. Нәрсә? Инде хәзер мине кешегә дә санамый башладыңмы? Кеше, син, кеше, әлбәттә кеше. Ләкин бит син ялгыз, бер кайгың да юк. Бер кайгым да юк. Бер кайгым да юк минем. Бер кайгым да юк минем. Ай, бер кайгым да юк. Я Аллах. Яшь чагында кеше нигә шул кадәрле җүләр була икән? Бәхетле булгангадыр. Апа. Нәрсә соң ул бәхет? Кем белә инде аны? Кем белә? Кем балалары белән? Кемдер яратуы белән, кемдер яраткан эше белән, кем белә? Алайса синнән дә бәхетле кеше юк инде бу дөньяда. Зарланмыйм. Нигә алай дисең? Беренчедән, яраткан ирең бар. Икенчедән, яраткан эшең бар. Ой, афу ит. Син бит эшләмисең дә бит инде хәзер. Ни сөйлисең син? Нәрсә сөйлисең син? Ничек инде эшләмәсен? Ул депутат эше белән баш каткан. Заводта рәхәт иде. Үз эшеңне беләсең, 8 сәгатеңне эшлисең дә вәссәлам. Беләсеңме син монда? Беләсеңме син монда? Зур трибунадан торып сүзләр сөйлибез диген инде, Аннан кемгә соң файда? Миңа ул файда, бәлки аларгадыр, кемнәргә соң ул файда? Файда. Менә сез 2 елдан артык бергә җыелып акыл сатасыз, бер нәрсә дә үзгәрмәй. Юк, гафу ит, үзгәрә икән. Тагын да артка калганбыз. Син кибетләргә кирип кара. Кибет киштәләре буш, хит шаром покати бит, Менә сезне һәм синең кебек депутатларны иртә таңнан кирәк тоттырып ана җир казырга җибәрсәләр, аннан соң файдасы булыр иде. Бөкреңне чыгарып, бәрәңге казысың файда. Да, брат, мин сине бөтенләй белмәгәнмен икән. Менә шундый әшәке һәм явыз телле кеше инде без анда. Мондый башың белән университетта укуны дәвам итәргә иде сиңа. Апа, мин үз кирәгемне алдым бугай. Хәтта рәшәткә арасын научный коммунизмны яттан беләм. Сез Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театр артистлары башкаруында драматург Гафур Каюмның «Мирас» дигән әсәре буенча куелган спектакльнең икенче өлешен тыңладыгыз. Аның өченче өлеше тиздән, ягъни Россия радиосының яңалыклар чыгарылышыннан соң 16 сәгать 10 минутта яңгыраячак. Казан сөйли. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, хәзер без сезнең игътибарга Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театр артистлары башкаруында драматург Гафур Каюмның «Мирас» дигән әсәре буенча куелган спектакльнең 3нче өлешен тәкъдим итәбез. Карале син, ирек. Ни өчен Хафизны яратмыйсың? Хәтта күрә алмыйсың. Апа, бар әле, чык әле ирең янына. Уйна, җырла, биекел, уйна, бар ирең янында бу. Шулай да. Менә мин утырып чыккан. Шуңа синең Милтоныңны күрә алмый дип уйлыйсың син. Син. Юк, син туктале. Туктале, менә син миңа әйт әле. Ни өчен дип чыктың син аңа кияүгә? Менә кызык. Ничек инде ни өчен? Яратканым өчен. Яратканың өчен. Син ярата да беләсең менә әле. Шул кадәре бер-берегезне яраткач,
Нигә сезгә акча? Көлмә. Мин бит сиңа ул ярата димәдем. Мин яратам дидем. Аннан үзең беләсең. Хәзергесе заманда кем акчасыз яши алсын? Ансы шулай. Менә мин бит яшим. Син ич ул. Нәрсә? Инде хәзер мине кешегә дә санамый башладыңмы? Кеше син, кеше, әлбәттә кеше. Ләкин бит син ялгыз, бер кайгың да юк. Бер кайгым да юк. Бер кайгым да юк минем. Бер кайгым да юк минем. Ай, бер кайгым да юк. Я Аллах. Яшь чагында кеше нигә шул кадерле жүләр була икән? Бәхетле булгангадыр. Апа. Нәрсә соң ул бәхет? Кем белә инде аны? Кем белә? Кем балалары белән? Кемдер яратуы белән, кемдер яраткан эше белән, кем белә? Алайса синнән дә бәхетле кеше юк инде бу дөньяда. Зарланмыйм. Нигә алай дисең? Беренчедән, яраткан ирең бар. Икенчедән, яраткан эшең бар. Ой, афу ит. Син бит эшләмисең дә бит инде хәзер. Ни сөйлисең син? Нәрсә сөйлисең син? Ничек инде эшләмәсен? Ул депутат эше белән баш каткан. Заводта рәхәт иде. Үз эшеңне беләсең, 8 сәгатеңне эшлисең дә вәссәлам. Беләсеңме син монда? Беләсеңме син монда? Зур трибунадан торып сүзләр сөйлибез диген инде, Аннан кемгә соң файда? Миңамы ул файда? Бәлки аларгадыр, кемнәргә соң ул файда? Файда. Менә сез 2 елдан артык бергә җыелып акыл сатасыз, бер нәрсә дә үзгәрмәй. Юк, гафу ит, үзгәрә икән. Тагын да артка калганбыз. Син кибетләргә кирип кара. Кибет киштәләре буш, хит шаром покати бит, Менә сезне һәм синең кебек депутатларны иртә таңнан көрәк тоттырып ана җир казырга җибәрсәләр, аннан соң файдасы булыр иде. Бөкреңне чыгарып, бәрәңге казысың файда. Да, брат. Мин сине бөтенләй белмәгәнмен икән. Менә шундый әшәке һәм явыз телле кеше инде без анда. Мондый башың белән университетта укуны дәвам итәргә иде сиңа. Апа, мин үз кирәгемне алдым бугай. Хәтта рәшәткә арасын научный коммунизмны яттан беләм. Менә кайда качканнар икән? Качмадык, әткәй. Сөйләшеп кенә утырабыз. Ни турда? Менә синең байлыкны бүлешә идек әле. Шаяра ул әти. Шаярма. Син андый бала түгел. Нәрсә? Уйырлап кына китә дип уйлыйсыңмы? Юк, улым, алай димим. Кызым, Әвәти. бар әле нин чакыр әле. Хәзрәти. Әткәй. Соң елма инде, көл инде, җырла инде, әткәй. Соң бит бәйрәм бит бүген. Соң икенче тапкыр тудың бит, әткәй. Ансы дөрес, улым. Бүген мин шатланырга, күңел ачарга тиеш идем. Әмма шатланасы килми. Син нәрсә инде, әткәй? Булды инде, әткәй, булды. Менә монда эштән идер әйләнгән кебек булды. Әткәй, син бераз исереп киткәнсең, бары шул гына. Юк, улым. Мин исерек түгел. Күзләр кысылса да, акыл саф. Тыңланы мине. Синнән башка сөйләшер кешем дә юк бит. Сөйлә, әткәй, сөйлә. Менә шулай. Бүтән күңелем, акылым алмашкандай булды. Уйлап куйдым.
Нишім мен ғымырым бой ақша жидым? Неге бүтін ғымырыны шуңа бағышладым? Нектебінде әткәй. Тоқта олым, өлдірме, фикірін шуалтасың. Қарт кішінің фикірі тез шуала. Әй олым, мен сыңғы 2-3 күн ішінде бек нық қартайдым. Көңілімнендір афатта сезген шекілі. Шуңа көре сөйлешіп қаласым келе. Юк, барны ойламайын да әткәй. Шулай міне, ғымырым бойы ақшаға шуқындым. Урлай алғанда урладым, алдардайын алдадым, жидым да жидым. Әлі бұл маған ендір ләззат, рахатлық берейді. Әміна бұл самолет білән болған вақиғадан соң қысасы келе. Бұрылып қарасам, ғымыр бұшқа өткен. Артта бір неде қалмай, алда яшілігіме егіріп қайтыр едім. Егіріп қайтаттырған юл болса, әбет заманында болдықлы балайдым. Гармоным бар еді. Тіләстен енді кейіні бір ішітуге шундық ойнайдым. Нешіктілер әлі? Слухың айбат, келешегің үмітлі дейлер еді. Мына нешік келіп шықты. Хайыр, мен бала шақта ақша жер қайратайдым. Шулай ол, шулай. Ширні уақытында доғаламасаң аза екен. Кім? Кім енді мен қазір? Кім? Нәрсеге еріштім? Біз бит бар ешер әткәй. Сіз бар. Мен өлмәс бұрын, менің тиінлеріні бөліше башладығыз ма? Шулай, ол шулай. Не шәшсәң шуны ұрысың дей татар. Әткәй, шынлап та сен ақша яратайдың шул. Сен ашуланма. Біз шынлап та сен ескі аларға деп жиылған едік. Неге ашуланайым? Сіз ғайыплы түгіл. Бар шыға тұр, мен қазір шығам бар. Қадіріне сұраған. Мен қазір шығам бар. Талла икілігім. Бейті бүтіре яздылар. Сіз неге балатылы? Әткәй, менің кетасым бар екен, ішім бар. Мен кеттім. Тышта да яңғыр жиына бұғай. Әслім қоя кетасың. Әтейін қойтқан шынды шатлық. Ішім бар. Неге шақырдым? Отыралы яныма. Неге мұнда да әйбәт іш? Неге нешіксің анесі? Көңілі ме? Неге алай дейсің? Тыштан күлсәң дә ішің яна кебек. Міне, айтты сіз. Нишләп яныйм дей? Яры, өккелеме. Мен өлгәш, нишләргә иденде сенің исәп? Сен нәрсе? Юк, сіз сөйләп отырма әлі. Сен бит әлейсән сау. Рахатланып яшейбіз әлі. Аллах бұйырса. Тоқта. Яшірмешігін айт әлі. Сен неге меңа кияуге шықтың? Сен нәрсе? Артығырақ ішіп ташладың мұсың? Арт башың білән. Сен нәрсе сөйлейсің, ә? Мен айық қаршық.
Карчык. Нишләп мин сиңа карчык булыйм ди? Гөлсем. Я. Әйдәле, ашыктан-ашык сөйләшик әле. Курыкма, мин сине гаепләргә җыенмыйм. Әллә ничек шунда? Күңел тыныч түгел. Күбрәк иш. Син нигә миңа кияүгә чыктың? Нигә? Бик ошатканмындыр инде. Кыяфәтең дә яшь иде ул чакта. Аннан соң мин дә аерылып кайткан хатын идем. Аннан соң барбер бер кияүгә чыгарга кирәк иде инде. Яратмадыңмы? Җитте сиңа. Бу яшьтән инде ярату турында сөйләшергә тагын. Җитте сиңа. Мин синең мәчет чыккан уйнарга җыенмыйм. Вакытында теләгем дә юк. Син миңа кычкырма, ярыймы? Кычкырма, синнән курка торган туннар тузган. Айя! Бай булганга чыктым. Рахат яшисем килде. Яшадым. Рахат яшисем килдемени? Шуның өчен минем өстән бүләк иттеңмени? Менә нәрсә, карт пәри. Менә нәрсә, синең анда эшең булмасын, аңладыңмы? Менә син үзеңнән 21 яшькә карт булган бер убырлы карчыкка өйләнеп кара. Нишләр идең, Шулай гына гүләк стридең микән? Каясың рәтең әйдә? Әйдә киттек. Нигә бармыйсың, Булгырмыйсыңмы? Җибәрдем. Әйдә. Булмый менә. Мин нәрсә эшләргә тиеш? Былай да алма кебек яшь чагым әрәмгә узды син карт җен белән. Ярыйсың түгел, ничек бизәнгәнсең, ясангансың. Ясандым шул, бәлки берәр кияүең миңа карап куяр, күзе төшәр. Алар бит миннән берничә яшькә генә кеше. Җитмәсә балаларың да минеке түгел, шәшкәдән калганнары шоканышып китсеннәр шунда. Кабахат! Үтерәм бит. Җитте диләр сиңа. Үтерермен, менә мин сиңа үзеп алырмын. Никләр генә кайттың. Инде башым кытылды дип торганда. Акаеп кайтып кердең бит, никләр генә кайттың. Эй, Ходаем, никләр генә интектерәсең шушы бишара хатынны. Каргама. Үләрмен. Борчылма, үләрмен. Үлсәң садака бирер ичмасам. Син ятсыз бит. Бар. Үз башыңа килмәсен. Кабахат. Бар, әҗәлең. Син белән мин. Бар, әҗәлең нәрсә? Хәзер. Assalamu alaikum. İşetmilermi? Әллә ишетергә теләмиләрме? Закон әһелен. Мәсәлә йоклый инде. Юк. Йокламыйм. Елыйсыз? Ни булды? Юк. Берни дә. Ничек инде? Ит торганда җылыйсың алайса? Әйтегез. Мин ул шакалны ирекме? Юк, син нәрсә сөйлисең? Юк. Белмичә, минем күңелем тынычланмаячак. Хафиз, былай гына. Хаким белән икәү. Хаким абзый? Ул куркул әле кул күтәрә башладымыни? Минем кайнанага түзеп торырмын да карасын аны. Кирәкме зинһар? Тавыш чыгара күрмә, кирәкме? Ярар. Кайнанам. Хафиз, әйтмәле шул кайнана сүзен, әллә ничек? Никенегә әби дейммени?
Onысы бигрәк тә инде. Мин бит синнән берничә яшькә генә өлкән. Гафу итегез. Мин иеләшкән буенча инде. Сарык дигән. Гади генә Гөлсем диген Гөлсем. Гөлсем? Гөлсем. Әллә ничек ияләнмәгән. Гөлсем. Шулай да бик ягымлы килеп чыга бит. Хафиз. Без бит инде шит кешеләр түгел, шулай бит. Беләсеңме, мин бит якын итеп шын ирләрчә яраткан кеше дә юк. Синең кебек ир булса иде ул яныңда. Минем кебек дип. Мин дә әллә ни түгел инде анысы. Юкка сызланма. Баш бармагы кебек ир. Безгә генә сирәк киләсең. Яхшы. Килергән килинде. Майсланма. Яхшы. Сәкинә килмәсә дә кил. Чәчкә кереп, бу күренешне карап тора. Син бит безгә шит кеше түгел. Рәхмәт, Гөлсем апа. Хафиз инде. Гөлсем. Мин хәзер килермен, яримы? Чын дөресен әйткәндә, мин сезне азрак жәлләп тә йөри идем әле. Соң япь-яшь, алма кебек хатын, карт мушик белән әрәм булып ята дип. Алайык түгел инде, Хафиз. Валлаһи газим. Әгәр мәйтәм, менә мин булсам, Ой, ятсың. Синә Хафиз. Бабы җибәр. Шешкә кызым. Ой, ятсыз. Син Хафиз, ятсыз. Каралы син кызым. Ул исерек. Ани, анда сине сорыйлар. Нәрсәгә генә кирәгем чыкты икән шул шәншел гирләргә тагын. Ай, Алла. Чего? Оныттыңмы ни? Нәрсәне? Соң чәчкә. Сөйләшкән идек бит инде. Мин сине бик күптәннән яратып йөрим, синсез яши алмыйм. Әйдә монда, әйдә. Бик нык сак. Тварь! Чего ты хотел? Кит моннан, зараза, утрям хәзер. Син нәрсә? Китәм. Ышкын мен калдыгы. Все вы твари! Ничек котылырга сездән, кая качырга? Куда провалиться, шәншелиммесең әллә? Тукта инде, син нәрсә? Мин шаярдым гына, үзе әйтә, үзе кара син аны. Мин бит булмай. Мин хәзер бетте, мин шаярдым ул. Чәчкә ни булды? Ничек яшәргә бу дөньяда, Рәшида апа? Берсенә акча кирәк, икенчесенә хатын-кыз, другим еще что-то. Неужели тынычлап кына яшәп булмый микәнни? Тынычлан, акыллым, тынычлан. Син әле яшь, бар да яхшы булыр. Синең әле киләчәгең алда. Менә укырсың. Что син, апа? Нинди алда, нәрсә алда? Минем менә шушы яшьтән уже яшисем килми. Үтә ул сеңлем, үтә. Үтә? Ә мин үткәрергә теләмим. Үткәч, менә сезнең кебек бүтән нәрсәгә битараф калгач нигә яшәп торырга? Ә бәлки, апа, безнең әтиләр гаепледер. Бәлки алар мәгънәсез тормыш белән яшәгәннәрдер. Бәлки шуңа күрә безнең тормышның мәгънәсе дә юктыр. Кем белә инде? Безнең киләчәгебез дә юктыр, апа. Кем белә инде аны, сеңлем, кем белә? Шулай да ныграк бул, яшәргә кирәк. Бу тормышның пычраклары күп очрар әле, сеңлем. Ни өчен? Нәрсә ни өчен? Яшәргә кирәк. Ни өчен? Турысын гына әйткәндә, сеңлем, үзең ана булганча ашыкма. Үзеңнең балаң буның барлыкка килгәч, үзеннән үзе тормышка өмет уяна ул. Алар өчен яшисе килә башлый. Эх, апа, алар нинди булырлар?
Безнең балалар. Безнең кебек ничтожные, жалкие, да? Я. Булды. Акыллы булырга сүз бирәсеңме? Ладно, попробуем. Эх, апа. Бер өмет тә юк бит. Шундый күңелсез, эч пуша. Ничек яшәргә кирәк? Теләк тә юк. Уйлыйсы да килмей. Беләм, мин үземдә бик гаепле. Мин яхшылык кына телим, югыйсә бер нәрсә дә барып чыкмый. Алда ни көтәдер? Белмим. Яшисең. Алда бушлык, упкын. Тынычлан, сеңлем. Тынычлан. Кая? Бер елмай әле. Елмай инде. Менә шулай. Без сеңлем синең белән соңыннан сөйләшербез. Сеңлем соңыннан. Хафиз белән Валера хәкимне җилкәләренә утыртып, кулларын самолет кебек җәеп күтәреп алып керәләр. Ватасыз карт савытны. Сезнең самолет куркынычрак икән. Коркма, кайнагай, бер төшүдән бер ни булмас. Мы, батя, вот так сделаем. Мы тебя 2 раза подбросим, 1 раз поймаем. Ягыз инде тәртип белән культурныгына. Әсәти, үзеңне күтәреп кенә йөрсәләр. Әйтмә инде, кызым. Рәхмәтки, Аллага шөкер, уңдым кияүләрдән. Киленнәрдән уңмадың моны. Эй, килен, сезне әйтеп тә тормыйм инде. Менә булай шәшрәп торасың. Ник көләсең? Уңган хатын шулай чатырап торырга тиеш ул. Әйбәттә. Үзе килен. Атей, агар берәр нәрсә эшләтәсегез булса, миңа гына әйт. Сөз белән ул кияүләр барысы да бик шәп, бик яхшы. Менә эшләп күрсәтегез сез, эй, кияүләр. Атей, безнең кооператив ни кирәк шуны эшләй. Алайса, улым, мин үлгән булсам, табут ясаткан булыр идеңме? Ятый, айн момент. Biz аны хәзер эшләп атабыз. Үлгенә диген, Юк инде, әти. Просто шулай мәйтәм килеп чыкса дим. Син әле озак яшисең, әткәй. Тагын үзеңнекен башладыңмы? Тоймадыңмы ни әле? Үләсә кешегә әйтеп тормый ул. Син нигъмат, әтине күмеп тә куйдың инде. Элгер син әй. Шустрый какой. Ярый, берегез дә артык түгел, боргаланмагыз. Караләткәй. Нигәдер тамак кибеп китте бит, бибиме шунда. Шуннан да, кардәшләр, нигә булай утырабызсың әле? Мин ишан сау, яшим, бәйрәм итәм. Әйдәле кияү, тутыр әле бокалларны. Давай, наливай. Ягез әле, салыйк әле. Давай, батя. Туганнарның туганлыгы өчен. Вот. Ничек инде улалай? Ничекме? Менә бер-берегезне якын итеп, бер-берегездән бер ни дә шәлләмеш яшәү өчен. Алай яшәп булмыйдыр ләтки. Ник булмасын, теләк булса була ул. Була. Алай яшәү өчен һәркемнең дә бай булуы кирәк. Синеңчә нәрсәсең ул байлык? Белмей. Нәрсә булсын инде ул байлык? Акса билгеле, аксаң булса бар да була. Конечно. Бик дөрес, бик дөрес. Ну ведь машину можно и украсть. Аңа китсә акчаны да урлап була. Андый байлык өчен уголовный кодексның бик һәйбәт статьялары бар. Әнә иректән генә сорагыз инде ансын. Ирек дигәннән ирек кайдасың әле? Китте ул, китте. Эше килеп чыктаным. Эше күрә алмый ул безне, шуңа китте. Ә менә нигә күрә алмый? Аңламыйм. Без бит аңа яхшылык кына телибез. Димәк, Забыйга, сезнең эшегез түгел. Сеңлем, тынычлан. Чыннан да кагылмагыз аңа, ул инде булай да. Мескен. Үзе гаепле. Җитте килен. Синең башың җитәрлек эш түгел бу. Әйтегез әле. Нәрсәгә тукталдык әле? Туганлыгы турында ти. Туганнарның туганлыгы өчен. Шулай итеп, акча дип исәплибез инде хәзер байлыкны. Сан нәрсә кабатса сарап торасың. Вот кызык, тагын нәрсә булсын инде ул байлык. Син нәрсә әйтмәкче идең әле, Рәшидә? Әйе, акчасыз яшәү кыен. Кыен гына түгел, үлем акчасыз яшәүе.
Кім ақша білән бай, кім жаны білән, кім балалары білән. Рух деген әйбер. Рухи байлық та бар бит әле. Бар, Рәшидә. Çıkarıp satıp kar әле син ул байлыгыңны базарга. Кем сукыр бер тиен бирер микән? Күлкіге қолдырып, ет типкелеп башламасалар ярар. Как-то ты, жена, не ту тему завела. Ягыз инде культурлыгына. Бүтін кіші де ақшалығына жиып жатмай бит. Менә безнең Әдилинде бір қап ятты. Ақсақалы, шеші де қардаяқ. Көздері ішім қара. Ішінде нинде де аңлап бітірмәслік сағышмың. Көздері шынны бәхетлі ялтырыйлар. Бит ул өзінің ұзақламай өләсін біліп ятты. Кімдер генә келмейді аның янына? Балалары, анықлары, туғаннары, келіннәре. Әлі қашан бірге эшләгән иптәшләре, оқушылары тағын әллә кімдер. Сана бітірілік түгел. Кімдә келесі кішіге есімлік түзерге туры келді. Режим кірттік. Юғызда қартын алып жасып бітірәләр. Юғыл өзі тыштан біріне де көрсетмей, керісінше, әр кімді көргәш талпынып, қанатланып кете. Менімше ол бик бәхетлі кішіді. Өлгенде де йылмайып өлді. Сыңаңа қалса біздің әті ең бай, ең бәхетлі кіші. Әне көп мақсаты, көп балалары. Жаны да өзірінде шылай ме? Қарар шыннап та шулай бит, әй. Ну, сказал Зеван, сказал, что он Христос. Нәрсе бұтыса, Христос болырға ол сметсеңа татар, орыс төгел, крәшінде төгел. Қарар қызым, кім болып ішлеген ол? Захит ағамы. Музыкант. Әй, ол деген не? Музыкант? Yok şu, bilmeyim. Zavskatlarını, zamdirektorlarını, spekulantlarını bilem. Hatta ministerlarını da. Bunu bilmeyim, kızganış. Ey eti bəqirəm, anın nərsəsin qızqanırğa indi. Ol indi kortaygan, kitken, ülgen, bitken. Əmiz əli sinin bilə yeş. Münə digən iti dünyası dürtülük edip yaşarımız Allah'a bir qabılsa, şulay mı eti? Söz ul turda tügül şul kilin. Sen de indi Rəşidə çistey maturğuna oturganda. Rəşidə kızım dürüst ayta. Akşa bilengine yaşap bulmayı. Ansı şulaydır eti. Lakin bit üzündə mənə şaqtay mul toplağansın. Anır işi gitip onlarga. Şuna göre min kuanmayım da. Elek bulduram deyip yaşaydım. Hazır. Siz nerse indi vallahi bala şakalar şekilley. Eti prosto şayara, siz ağzınızı açıp tınlıyorsunuz. Toz, cemaat toz. Dırız cemaat. Hafiz dırız ayta. Niga bulay oturamız. Eti tut bakımlarına. Tut. Tut eti bəqirəm. Heyder, bana tut. Eti bəqirəm, eti üzümmə, qoy suramda tırasın. Eti bəqirəm, eti üzümmə, qoy suramda tırasın. Ну, молодец. Toktağızəli balalar. Balalar. Menimşe hazır sizge bütün bulganınızını birleştirip yaşarga kerek. Mine, aytdim bek men sizga. Toktali hatem. Rəşidə ikkəni de, akşa meselesinde de bütenli de. Kim nersige muhtaç, şunu alsın. Tık. Nerse indi hazır Rəşidənin küngülü boy, akşası yok deyip, akşa jiyip birikme. Bir kısık biteli bu ay. Mine sina Rəşidə. Şıpırtkına oturdu da barında özüne jiyip aldı. Otmalar. Anağına tügülinde. Barı kızga da. Ana meselen kupmedir prosentta finans bilen. Anna sina jan azığı bütenge. Sen nerse etkey? Sen nerse bəqirəm? Elle sen beni cansız demekti bulasın mı? Ay etkey. Elle sen bulgan akçama benim can satıp alırga kuşasın mı? Yok etkey, bolmuşul bəqirəm. Satıp alalım bizim bütün ki aksayı. Yok indi olay demeyim. Bütün bulganınızını birleştirip, yardımlaşıp yaşagız diyeyim. Şın kardeşler bulayık. Sığından sığın bula ol. Nasıl sen sığardın mı ne? Da. Сыңардым шул. Подожди, батя, подожди. Доктор. Батя, и твои сбережения сюда, и Волгу, а? Эх, балалар. Сбережение да міне хикмет. Şulay da kirem. Da. Әйе. Ник кірмесін? Кірер? Balalar, atağızga qağılmağız,
тынычлыкта калдырыгыз атагызны. Ул улы кеше. Каралы, Каралы. Барын да үзенә путламакчы була. Гайша, әни тәртип белән культурны гына. Соң кызым, әтигез бит әле исән, ә сез тагын бүлешә башладыгыз. Ачка ула күрмәгез тагы мискинне. Менә нәрсә, әти дөрес сүз башлады. Тигезләргә кирәк бу дөньяны. Менә әгәр дә мин теләгәнемне ала алсам, бер дигән дөнья корып җибәрер идем. Кызың да бәхетле булыр иде, әти. Күп минде ул сине бәхет итә торган сумма. Күп түгел ул, күп шул бер 35 мең тирәсе шул җитә. Ого! Тукта. Син нәрсә, Син нәрсә? Котырдыңмы әллә? Нәрсә безне бер тиенсез калдырмакчы буласыңмы? Җиттинде җәмәгать, шуламагыз инде тәртип белән. Туганнар, туктагыз әле, сөйләшкән идек бит. 50 мең чамасын алсам, мин аны эшкә кертәм. Ул безгә, безнең семьябызга файда китерәчәк. Шулай хәл итик инде. Шулай хәл итик без. Син, коп. Бик старма яма. Старманай. 50 мең бирегез имеш. 35 мең минем кулыма килеп керсә, мин аны бик һәйбәтләп эшкә урнаштыра алыр идем. Туктале. Нигә дип әле сиңа әти 35 мең бирергә тиеш, Нәрсә, милиция булганың өченме? Менә шуның өчен генә булса да хәтта. Менә монда кычкырышып, ичеп, бәйрәм итеп утырасыз. Кем сезнең тынычлыгыгызны саклый? Кем сезне хулиганнардан яклап кала? Кем сезнең өчен гомерендә кызганмый? Не смеши, Хафиз, будь мужиком. Мы все знаем, как вы защищаете. Син миңа кагылашы булмай. Туктале, кай арада 35 меңгә күтәрелде. Нәрсә, сиңа ярый, ә безгә ярамый. Сез булай да бик бай. Подожди, батя, а как с Волгой ты поступишь? Не забудь, я твой главный механик. Туктагыз әле балалар. Мин бит әле исән, ә сез? Ай, балалар, уяла да белмисез. Әтигез бит сезнең өчен үлеп тора. Ничек? Бу синең чыннан да шаяру гына булдымыни? Нәрсә? Безне хәерчелектә калдырмакчы буласың. Как же я без Волги-то проживу? Не представляю. Шашмагыз, исерешеп беттегез. Юк инде әти, син дөрестлек белән бар. Тигез итеп бүлдә бир, тавышта чыкмас дөрестә булыр. Сез нәрсә? Әтигезне күпер көндез талыйсыз. Бу нәрсә? Тукта, син нәрсә? Хәзер нәрсә безне туктатмакчы буласыңмы? Үзең башлап җибәрдең дә. Эткә сөякне күрсәтмәсәк әйдәне хәзер тыеп кара. Тәртип, культурны җәмәгать. Туктагыз, туганнар, туктагыз, миндә бер тәкъдим бар. Әйдәгез, тынычлану, татулану өчен бер стопка төшереп алыйк. Капкалап алыйк. Аннан аяк баштан барсын да яхшы итеп хәл итәрбез. Правильно. Ногман, нишлисез? Булай да исерешкәнсез. Молчи ты же. Стоп. Ярый. Көтеп карыйк. Мин бу юлы кадерле әтиебезнең акыллы зирәклеге өчен җәзам килә. Давай. Әти бәгърем өчен. Әти өчен. Әйдәгез, балалар. Рәхмәт улым. Хәзер күп мәгънә сөйләсәгез дә бер тиен дә алмассыз. Дөрес. Әтисе. Кысылмыйтар. Сиңа да эләкмәячәк. Барыгыз да минем алда акча өчен генә юхаланасыз. Әти, син ни сөйлисең? Тынычлан. Юк! Тынычландырма мине. Мин үлде дигәч, ничек куанганыгызны аңладым мин хәзер. Син исереп киттең ахырсы, әтисе. Як. Мин исерек түгел. Киресенчә, айнып киттем. Син миннән кытылгач рәхәтләнеп типтереп яшәмәкче идеңме? Кияүләреңнең берәрсен эләктергәдә ни проч. Тот! Кит, ятсыз. Син нәрсә сөйлисең? Балаларыңнан уял. Кияүләргә ни булган? Бар яктан килгән. Хафиз. Менә нәрсә, папаша. Юләрләнмә. Үзеңә дә тими ул акча. Безгә дә һәм тимәштә. Яндырам! Балалар, әтигез котырган. Туктале, әти. Нигә дип бирмәскә булдың инде? Чөнки сез барыгыз да ничтожество. Булдыксызлар сез. Юксыз. Юк. Нуль.
Qara sen аны, qara sen аларны. Бірсіннен бірсі таза ерлер, менің тиінлерім үшін толаша башладыңыз. Мен өз ғымырымда азғына болса да ішлеп қалалғанмын. Сіз аны да болдыра алмайсыз. Өзіңізді мұллықтай жете тұрған ішлер майтыр алсаңыз, шешер едім. Мен лақшаларын сізге. Сіз болдыра алмайсыз. Болдыра алмағаш тамағыңды аш. Әркім өзіне тиікшісін алайынды. Sizga tegishisi shu. Xayrchilik. Ol bit bizni masqalida. Ey, mujik. Ayga. Masqalidan. Kulam. Chunki siz kulki. Miskin holda. Qarasin bu miskinlarni. Siz o'zingiz g'ayibli. Qaysiz uloqchidan foyda ishlay olar edi. Qaysiz birər muhtaç kişiyə yardım et alır idi. Әткәй, кирәкми, әткәй. Bir kişdə. Sen, Rəşidə qızım, bütünləy baş tarttın. İnan satul, baş tartu. Aş qırsanını sifat yatu. Min aytdım. Faydalı işə kirtəm dedim. Әйети, Нұғман бик файдалы шешлемектейді, валлахи еге. Білем мен сенің файдалы ішіңні, кісәңні қолын айтырға да бикләніп қалғанларға түкіріп кешерге. Мына кішісіңа, собака. Ярдәмгә мұқтажлар турында уйларға. Үсебезнең хакта менә кем уйлар? Бұл кадәрдә кире біткән булырсың икән, әй. Барыр, юққа шыға. Яндыра. Бітсін, жансın. Яла итәсің инде. Тигізләп бөліп бірді бітті кетті. Тигізләп? Соң сіз әзірәк уйлап қарағыз. Булмый аның білән генә бәхетле яшәп. Булмый. Кеше хакы барыбер килеп чыгачак. Моны мин әйтәм. Мин беләм. Менә монда йөрәкне генә май баса. Рәшид әйткән, кеше хакында уйлагыз. Гомерегез бушка узамый. Син безгә ничек яшәргә икән өйрәтмә. Акчаңны тарат та калганын без үзебез белербез. Әйе, акы сатырга без үзебездә мастер. Китегез әле моннан. Барыгыз әле моннан. Чыгыз әле. Вон отсюда. Нәрсә? Миңа кычкырасың? Ярый. Аңламадың. Хәзер дусларны чакыртып, Үзең генә бу алмыйсың моны? Ай, куркак шулсың. Тәртип, җәмәгать хафизҗан кисәгем нишлисең инде? Атаңны тыяна. Үз кызыннан барлы юклап шәшәлли. Әйе, куандык, синең үле хәбәрең килгәч куандык. Азрак булса да файдаң тигән булыр иде. Куйын кайттың. Ни сөйлисең, хафиз? Як. Барбер бер тиен дә эләкмәс. Син шулаймы? Котыртма син минем җанымны, котыртма. Җаның? Каясың ул синең җаның? Кая? Табаның астындамы? Мыскыллама, син аны исердем дигәч тә мыскыллама. Бар! Сат атаңны! Шуның борынына! Нұғман, біз нәрсә моннан бер тиенсіз китәбез менә. Юләрләнмә, вакытында акылыңа кил. Как это значит, папаша? Колес больше я не увижу. А если я умру? Ведь я без машины дня не проживу. Понятненькое дело. Менә күрәсезме, балалар? Ничек яшәгән мин аның белән? Гел кимсетелү, гел орыш. Мискинләнмә. Барыбер бер тиен дә эләкмәс. Эләкмәсә? Никләр генә кайттың? Кайтмый калган булсаң, эләктерә белгән булар идем мин. Җүнсез. Җүнне кеше булса кайтмый калыр әле ул. Җүнсез. Ай, Нұғман, біз нәрсә моннан Нұғман кебек улыңны бер тиенсіз калдырмакчы буласың моны, әти бәгърем. Бирәсеңме, юкмы? Сугып үтерәм бит. Шундый ул әти, сыта, валлаhi, сатып үтерә. Нишлисең, Гайша? Кәп, бирәсеңме, юкмы? Так, шулай итеп, аңлаша алмадык. Бирәсеңме, кайнатай, юкмы? Юк. Ах, юкмы ни? Нишлисең, җир бит, Салмагыз! Әти.
Ақылыңа келеді. Юнліге түгіл бұ. Өзіңе яқшы болмас. Бересің, ә? Nersi anlatıp durasın ona etkenin anlayımını yol. Mən Gülerlendin benimle. Gülerlenirsin bundaki pekiniz kıskırtıp dağılıylar. Berесің mi yok mu, ha? Тоқтаңыз әлі балалар. Не істейсіз, үтірәсіз бей. Тоқтарбыз. Нәрсені бересіз ме, нәрсені? Бересің ми yok mu? Oldu! Бересің mi деймін? Yok, yok, Бересіп тұр әлі білем. Nişlisiz, utrasız, bit utrasız. Gitti sizge. Kalsın, bir faydası da yok. Yıkılanlarınızı anlıyorsunuz mu siz? Baribir bilmeyecek mi? Неге жәлләргә инде шул акчаларны? Берсе, әйбәт була бит уланнар. Хәзер менә сине келәткә бикләп торабыз. Уйла, ақылыңа килгәч, әгәр дә килмәсәң, тагын ләгәчәк торган. Тағыз нишлисіз? Милицияға шалтыраттан. Кая барасың? Милицияга, мына милиция, мына, жанында милиция. Ая, подошли, ая. Таши, давай. Нишігі ялмайсыз. Нишігі ялмайсыз. Сабақатым. Ятсызлар. Жетті сізге. Не қыланғаныңызды аңлайсызмы сіз? Барыбір бермейшек бит. Сәкинә, дұрыс әйтә, бермейшек. Ярый, жамағат. Бір неде барып шықмады. Әлде Валера. Шик. Правильно. Давай. Нығман, бар алып шығатаңны. Нашарырақ келіп шықты, бар. Hey, bir de bulmagandır әлі. Не болсын аңа? Самолет шартлағанда да үлмегенне жин кебек тоза. Ярый, болды. Нығман, бар алып шық, бар. Сен жайын білесің, бар еді. Bizde cellemedi bit әлі. Хәзер. Автомобиль гаражи. Сен да бізді жаламадың. Жаламе біз заразы. Хайван, мына шушқа. Ne buldu? Мына тоңғаз. Нәрсе? Кирәк бит. Нәрсе қайдан күләнде? Нәрсе булды? Нәрсе булсын? Әти, асылынған? Әткәй. Әти. Нәрсе? Елені сен үліп тұрыр еді. Ақылы, елінің деп сүйер еді. Бигрәк яхшы кеше иде. Ничек балык тотарга ярата иде. Әти, балаларың, туғаннарың, туған ил сені мәңгі ұнытмас. Ey balalar, yaratkan kişini yoğaltı bik ağır. Anlarsız әлі. Мы же с ним вместе машину ремонтировали. Сіз Ғалиасқар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының драматург Гафур Каюмов пьесасы буенча куелган «Мирас» исемле спектаклен тыңладыгыз.
Әсәрне сәхнәгә куючы режиссер Прозат Исәнбәт. Рольләрне башкардылар. Хаким Әсһәр Шакир, Гөлсем Нәҗибә Ихсани, Рәшидә Фирдәүс Әхтәмова, Валера Ирек Бахман, Сәкинә Раушания Юкачева, Хафиз Ринат Таҗетдин, Нугман Наил Дунай, Гайшә Зөлфирә Зарипова, Ирек Фердинанд Хафиз, Шәшкә Мәрьям Юсуф. Спектакльне радио өчен әзерләделәр. Режиссер Госман Әхмәтҗан, тавыш операторы Асия Бикбау, мөхәррир Рөстәм Акъегет. Алып барды Талгат Хаматшин. Спектакль магнитофон тасмасына 1994 елда язып алынган. Әдәби драматик тапшыруыбыз тәмам.